Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Түнгі юллар. Қараңғының көзі, түннің сөзі юк. Халық мәқәле. Бірінші бүлек. Нинди сүйініш, әнисә ниһаят Қазанға қайта. Қазан қаласына йөрәк парасы улы Илдар янына. Шит илдә ясалган яшел машина шибәр хуҗасының ихтиярына буйсынып, барча йортлары калай түбәле олы татар авылы яныннан элдертә. Әнисәнең үзеннән, дөньясыннан канәгать икәнлеге йөзенә чыккан. Ул хәтта аның җитез хәрәкәтләреннән сизелеп тора. Бар җиһанны нурга төргән әбиләр шуагы исә хис кичерешләрне яңартып, йөрәкләрне уйнатып, уйларны зирәкләндереп җибәрә. Янә хаятның, матурлыкның мәңгелегенә инандыра. Бу минутларда аңа кемдер бәла-каза адәм баласын һәр чак сагалап кына тора. Саграк бул дисә, әнисә моңа һич ышанмас. Хаят арбам, машинам кебек үк килтер-килтер итеп җайлы гына алга тәгәри. Минем фани дөньяда дошманнарым юк дип кенә җавап бирер. Радиодан яңгыраган татар моңы белән ләззәтләнеп, юлын дәвам иттерер иде. Акырын искән мәҗүси җил ярым ачык тәрәзә аша сузылып, әнисәнең кыска киселгән зирек бөдрәләре кебек аксыл коңгыр чәчләре белән уйный. Рөхсәт мазар сорап тормыйча, алсу яңакларыннан сыйпый, борынын пәп итеп үбә. Министрлык аны тиздән Мюнхенга алыш-биреш буенча җаваплы килешү төзергә җибәрергә ниятли. Министр урынбасары белән күптән түгел булган сөйләшүне исенә төшереп, әнисә бөтен гәүдәсе белән талпынып, рәхәтләнеп көлеп куйды. Тарихтан мәгълүматы төпле икәнлекне күрсәтергә теләп булса кирәк, ул чакта Ринал Абдуллович шаяртып, «Сине, Әнисә Мортазовны, анда җибәрергә дә куркам. Көн буе гел шул хакта уйланып йөрим әле» дигән иде. «Ни өчен күңелегезне шик корты кимерә дип белик инде» дип сорады әнисә. «Ирләре шибәр, дәртле диләрме әллә?» «Курыкмагыз, немецчам бик шамалы, тирәнгә кереп булмас. Хатын кызның уенда шул гына, бузыклыгына исең акылың китмәле. Бар хәсрәтләре ират». «Ходай Тәгалә безне шулай яраткан, нишлисең инде» диде ул тыныч кына. Ринал Абдулловичның шаяртуын кабул да итмичә, кире дә какмыйча. «Гитлер кебек сыра путчы оештырып куймаган диюм иде. Ауропада булай да татарны дала баскынчылар дип кабул итәләр». «Безне татар халкын көнбатышта шулай яхшы беләләрмени?» диде әнисә ихластан. Төркиядә, Кипрда, Болгариядә ял иткәләсә дә, рәсми икътисади шөгыль белән чит илгә чыгарга беренче җыенуы иде. «Юкла, ялган тарихчылар тырышлыгы белән безне монголлар белән бутыйлар. Явыз канышкыч, чи ит ашый торган камыт аяклы халык дип күз алдына китерәләр». «Килеш килбәтем белән мин татарга охшамаган ич» дип әнисә бераз чытлыкланып алды. «Мондый озын, тиз аяклы, Фирүзәдәй зәңгәр күзле ханымны күргәч, Мюнхен бюргерлары безнең турыда фикерләрен кискен рәвештә үзгәртергә мәҗбүр булырлар дип уйлыйм». Күзлеген кулына күчереп, сабын ирененә терәп, мәгънәле итеп өстәп куйды. «Сине чит илгә барырга тәкъдим иткәндә, мәсьәләнең тарихи, сәяси ягында исәпкә алдык». Әйе, исәп-хисап хезмәткәре әнисәнең тарихтан мәгълүматлары бугаз киереп сөйләшерлек түгел иде. Үткәндә булып узган вакыйгалар аны артык борчымый, нәрсәнедер белмәвендә җитешсезлеккә санамый. Ихтыяҗ чыкса, белешмә китабын ал да кара. Ни өчен әле бердән-бер башыңны чүп-чар белән дыңгычлап тутырырга? Аның мөмкинлекләре булай да чикле. Аның уенча, хатын-кыз бүгенге көн мәшәкатьләре һәм балаларының киләчәге белән яшәргә тиеш. Икенче бөтен дөнья сугышы тудырган сәбәпләр бу олы фаҗига турында аның укыганы, ишеткәне бар. Бабасының гомере шунда өзелгән. Булган биткән, башка кабатланмасын. Аның газиз Илдарына мондый йөрәк әрнеткеч хәлләрне күрергә, шунда катнашырга язмасын.
Улы исенә төшкәч, нечкә тукымадан тегелгән соры шалбарын төзәткәндә итте, һәм як-ягыннан кызыл, яшел, ак сызыклар уздырылган милиция машинасын күреп, табигый сизгерлек белән аягын газдан алды. Юкка борчылган икән. Юл сакчылары Шибәр ханымга аның Көньяк Кореяда ясалган машинасына бик мөкиббән китмәделәр. Ак Жигулины туктатканнар да йөртүченең кәгазьләрен тикшерәләр. Юлда була торган гадәти вә шомлы хәл. Узып киткән арада Әнисә кулына кәгазьләр тоткан таза гәүдәле ГАИ офицерын һәм аның янында ни өчендер борчылып, урыннарында тынгысыз биеп торган 2 яшь егетне шәйләп алды. Машина йөртүчеләр арасында милиция хезмәткәрләренә карата үзара теләктәшлек, бердәмлек көчле булса да, һәр кемнең үз күлмәге үз тәненә якынрак. Иншалла миңа бәйләнмәде әле дип, аның тәртип сакчылары яныннан тизрәк китәргә ашыгуы табигый. Моның өчен беркемне гаепләп булмый. Юл буендагы машиналарны күңелдән генә сәламләп узганда, Әнисә ханым үз башына төшәчәк кызыклы һәм фаҗигале борчу хәсрәтләр хакында, офицер янында биешеп торган гасаби затлары белән үзенә якыннан аралашырга туры киләсен, шул гарасат нәтиҗәсендә олы мәхәббәтенә юлыгасын күз алдына китерә алмый иде. Кешегә сиземләү, хыял даласына кирип китү хас булса да, кызганычка каршы алдан күрүшәнлек сәләте киләчәген тәгаенләү бирелмәгән шул. Һәр нәрсәне алдан белеп яшәсәң, җиһанда яшәве күңелсез булыр иде. Икенче бүлек. Юл хәрәкәтен тикшерүгә бүген капитан Карам Сәгъдиев үз теләге белән чыкты. Өстәл артында кәгазь кыштырдатып утыруны аның җене сөйми. Бөтен барлыгын милиция эшенә, дөресрәге, автомобиль инспекциясенә багышлаган. Яшәешен, тормышын башкача күз алдына китерә алмаган, шунда хезмәт итү өчен туган адәми затларның берсе иде Карам. ГАИ соңра ГИБДД сүзләрен әйтүгә, машина белән бәйле кешеләрнең күз алдына тулы гәүдәсенә карамастан, терекемеш кебек хәрәкәтчән, йылгыр, әрсез, татарлар арасында сирәк очрый торган аксыл җирән чәчле, сыек зәңгәр үткен күзле, машина йөртүчеләрне дер селкетеп торган Сәгъдиев килеп баса. Бу дөньяда шундый оешма яшәмәсә дә, аны Карам өчен төзергә, уйлап табарга кирәк булыр иде. Аның явыз, усал эт кебек бәйләнчек дигән даны, дөресрәге яманаты үзеннән мәгълүм элемтә чараларыннан тизрәк йөри. Халык иҗаты әсәрләре кебек, еллар дәвамында бер машина йөртүчедән икенчесенә тапшырыла килә. Ул хөкүмәт икмәген, киң учларын шалбар кесәсенә тыгып, сыбызгысын шинатып йөреп кенә ашамый, йөкләтелгән вазифаларын үзе аңлаганча намус белән үти. Җаена, кәйфенә туры килмәсә, бигрәк тә газиз башкайлары кышкы суыкка түзмәгән агачтай шатнаган вакытка туры килсә, бәхетсез шофер юк кына тәртип бозу белән кулына килеп эләксә, Карам аның 7 буын бабасының исемен әйттереп, җилегенә төшәчәк. Аучылар кебек, агач өй артына кашып, үзләрен кашып көткән дәҗҗал инспекция хезмәткәрләреннән харык булган, бер-берсенә хәер хак шоферлар бигрәк тә яшь машина йөртүчеләрне кисәтеп куялар. Дустым, син анда юлыңны күзәтебрәк бар, түгәрәк, итләш битле, таза гәүдәле капитан Сәгъдиев кулына эләгә күрмә. Иманыңны укытыр. Аның шәчсез, һәр вакытта диярлек кызмаша башы абстракт фәлсәфи фикерләрне кабул итми. Шуңа күрә, дөньяныкын белеп булмый, кабинаңда гәзиткә төрелгән 2 чуаш малайың, ягъни аракың ятсын. Акча алмый, башка бер аңлатманы кабул итми. Чырае явыз, тавышы трубадан чыккандай көчле булып, усал кыланса да, Карам гадәттә эшне зурга җибәрми. Юлда йөрүчеләрнең таныклыкларын алып калып идәтми, ягъни авылдан китеп, әле генә милициягә урнашкан ефрейтор, яисә сержант кебек вакланмый. Хылкын фигылен белгән шоферлар аны шәйләүгә, машиналарын читкәрәк куеп, янына хәл-әхвәл белешергә киләләр. Карам абый, ни хәлләр бар? Исәнлекләрегез ничек? Яхшы энем. Син кайсы районнан әле? Әтиең кем? Беләм. Карам абый,
Минем 2 шуаш малай белән бер кыздырылган күчат барые. Кая коyayım? Сәгъдиев 180 градуска борылып, кулы белән үз машинасының арткы ишегенә күрсәтә. Шуны ачып, акрын гына куеным. Үзең тиз генә ачкын, күземә күренмә. Бу мизгилдә 2 яртысы белән кабынлыкларын ГАИ машинасына куюга рөхсәт алган шофердан да бәхетле кеше дөньясында юктыр. Дуслык күпере салынды дигән сүз. Карам авыз аша ашказанына төшә торган нигъмәтләрне ришвәткә санамый. Кулың чиста булсын, кисәдә утырып калмасын, өйгә ярып кайтмасын. Ак Жигулины Сәгъдиев гадәти тикшерү өчен туктата. Машинаның урланган булуыннан анда утырган 2 егетне күптән җир бетереп эзләүләреннән хәбәрдар булмый әлбәттә. Кулын җәһәт кенә фуражкасына тидереп ала: "Капитан Сәгъдиев, проверка документов." Рульдә утырганы озын буйлы, кара тут йөзлесе, кыска күн куртка кигәне, шоферлык таныклыгы буенча Ленар Сайганов дигәне, кесәсеннән бер пачка акча чыгарып, капитанга суза. "Менә шуны алыгыз да безне җибәрегез, бик ашыгабыз." Сәгъдиевнең җен ачулары чыга. "Сез нәрсә, мине сатып алырга уйлыйсызмы? Минем үз гомеремдә бер тапкыр взят калганым юк. Машинагызга документларны күрсәтегез." "Машина минеке түгел, Чаллыда яшәүче дустымныкы. Кәгазьләре бардачокта. Элек карамаганда идем." Сүзгә икенчесе җилкәгә киңрәге озын шәшен артка ушмага җыеп бәйләп куйганы катнаша. "Иптәш капитан, җибәрегез инде. Казанга минем кызның туган көненә ашыгабыз. Акча алмасагыз, теләсә күпме штраф салыгыз. Квитанция кирәкми." Мондый әрсезлекне көтмәгән капитанның моңгайына күз төпләренә тир бәреп чыга. Алсу киңчә яңагы тагын да кызара төшә. Күңеле нидер сизенә. Машина урланган мазар түгелме? Ярдәм чакырасы булыр. "Мин шоферны, машинаны тикшерәм. Сезнең белән сөйләшмим. Читкәрәк китеп торыгыз." Күп еллык тормыш, хезмәт тәҗрибәсе егетләрнең үзләрен артык киеренке тотулары, акча тәкъдим итүләре капитанны сагайта. Нәрсәдер бар монда, чиста түгел. Егетләр дә гадәти күренмиләр, я берәр начарлык кылып, кашып баруларыдыр, салонны тикшереп карыйсы булыр. Ленар Сайганов дигән таныклыкны сул кулында тоткан килеш, Карам машинаның арткы ишеген ачып, кабинаның эченә күз сала. Салон чиста, утыргычларга кечкенә паласлар җәелгән, идәндә буш су шешәсе аунап ята. Утыргычка ташланган спорт чантасының өсте ачык. Үзе дә аңыштырып бетермичә, эштән килгән тавышкамы, сиземләүгәме буйсынып, йөнтәс, олы уң кулын сумкага тыга. Ниндидер чүпрәк шапрак тартып чыгара. Бакса, хатын-кыз киемнәре, үтә күренмәле эчке күлмәк, кара бизәкле оек. Бу мәсьәләдә бик нәзберек капитан чырайын сытып, киемнәрне кире ташларга дип кузгалмакчы була. Әмма эчке күлмәктә каткан кан тапларын, шундый ук кан эзләрен башка киемнәрдә дә күреп, элеккеге уеннан кайтып, чүпрәкләрне кулында тоткан килеш турая, сораулы карашын машина йөртүчегә юнәлтә. Киемнәр кемнеке, кан каян килгән дип сорарга нияте. Өлгерми. Ишекне ачып, әйберләрне тартып чыгарган арада, Сәгъдиевнең янына ук килеп баскан киң җилкәле егет наган түтәсе белән бар көченә капитанның башына ара. Гәүдәсе чайкалып китә. Гөрселдәп аумый, әүвәл шаярган кебек бер тезенә чүгә, аннан билгесез ханымның канлы эчке киемнәрен кочаклаган килеш, читкә канауга егыла. Капитанның һәр машинаны диярлек туктатып, җентекләп тикшерүенә күнеккән кеше сержант Петр Глухов руль артында радиоалгычны боргалап утыра бирә. Карам абыйсының ыңгырашып егылганын гына ишетә. Озын шәчле егет юл чатында яткан капитанның янына килеп, тагын нидер эшли. Шартлау мазар ишетелми. Күрәсең, тавыш бетерү җайланмасын куйганнардыр. Ул да булмый, егет тискен борылып, Петрның машинасына ата башлый. Арткы пыяла коелып төшә. Пистолет көпшәсеннән беренче ялкын күренүгә, саклану инстинкты хәрәкәткә килә. Глухов аска шуышып төшә. Янына килүче булмый, ГАИ шоферы башын күтәргәндә, ак Жигули шактый юл алган була инде. Петр җәһәт кенә машинасыннан чыгып, үзен тикшерә, яра кан күренмәгәч, капитан янына йөгереп бара.
Авырлык белән карамны аркасына яткыра. Сәгъдиевнең авызыннан күбекләр килә. Ике пуляның берсе күкрәгенә, икенчесе муенына эләккән. Үтерүче якыннан төзәп белеп аткан. Ленар Сайганов таныклыгын үзе белән алган хатын-кыз киемнәре җирдә туфракта аунап ята. Аларын җыюны кирәк тапмаганнар, ашыкканнар. Бу сәер фаҗигале манзара яшь егетнең күңелендә озакка калачак. Үз вазифаңны намус белән үтәгәндә батырларча һәлак булу шулдыр инде. Глухов әле имән төбе кебек нык, гөрнәдердәй таза капитанның үлеменә ышанмый. Һаман «Карамабый, Карамабый, тор!» дип пышылдый. Бираздан гына аңына килеп, мәңге төзәтеп булмаслык хата, явызлык эшләгәнне аңлап, машинадагы рациягә йөгерә. Гаи постына хәбәр итеп, янәдән капитанның үле гәүдәсе янына килеп чүгәли. Ләкин миһербансыз явызлык тормышка, яшәешкә гашыйк шат күңелле капитанны дусларыннан, гаиләсеннән айырып, мәңгелеккә алып киткән була. Казанга 30 чакрымнар калгач, кечкенә генә күперне чыкканда, күптән түгел гаи хезмәткәре туктаткан ак Жигули Әнисә машинасын куып уза да, аркылга диярлек төшеп туктый. Берәр йомышлары бардыр дип, Асылбаева тормозга баса. Озын шәчле егет ак машинадан яшен ташы тизлеге белән чыгып йөгереп килеп, Әнисәнең шигәсенә пистолет көпшәсен китереп тери. Уң кулы белән ишекне ачып, ханымны руль артыннан сөйрәп чыгара. Берни аңламаган ханым хәтта куркырга да өлгермичә, машинасы янында тораташтай катып, югалып кала. Киң җилкәле егет алтатарын курткасы эченә яшереп, Әнисә янына килеп, колагына усал итеп пышылдый. Хәзер без кушканны үтисең. Акыллы бул, югыйсә син мәет. Шул арада икенче егет озынрагы ак Жигулины текә яр буена борып, моторын сүндермичә, үзе сикереп төшеп, машинасын яр астына мәтәлдерә. Кызыл спорт сумкасын җилкәсенә асып, Әнисә машинасы янына йөгереп килә. Күз ачып йомарлык арада таза егет хатынны күтәреп диярлек элеккеге урынына утырта. Асылбаева як-ягына карап ала. Басып алучыларның озыны үз машиналарын яр астына озатучысы уң якка алга хуҗаларча киреп уялый. Корал тотканы артка чүмәшә. Елгыр ирләрнең кем икәнлегенә төшенә. Үзенең шактый мөшкел, бәлки фаҗигале хәлгә дучар булуын аңлый башлаган Әнисә аңына килеп, «Машинамны алыгыз, мине җибәрегез» диде, мәсьәләне хәл ителгәнгә санап, баш исән булсын, малы табылыр. Ике утыргыч арасындагы кечкенә кара сумкасын алып, ишеккә тотына. Алда утырганы галәмәт олы танаулысы күз ачып йомганчы көчле бармакларын ханымның беләгенә батыра. «Сумкаңны урынына кой, машинаны үзең алып барырсың, тиз бул, кабыз, киттек» ди, тавышын кычкыру дәрәҗәсенә күтәреп. Ак Жигулинең сәер хәрәкәтен, су буена төшеп каплануын, ике егетнең чит машинасына киреп утыруын, рульдә хатын-кызны күреп калган узып баручы КамАЗ шоферы беренче милиция постына хәбәр итә. Сержант Глуховның шомлы сигналы да килеп ирешә, яшел төстәге җиңел машинаны эзләү башлана. Башка бихисап җинаятьләр өстенә милиция капитанын шулук җаһилләрнең атып үтерүе шик тудырмый. Явызларның мәкерле җәтмәсенә бер гаепсезгә, чынбарлыкка, тирәлеккә ышанып яшәве, шуның нәтиҗәсендә кайбер нәрсәләрне уйлап аңлап җиткермәве, язмышның әдәм баласы белән уйнап алырга яратуы нәтиҗәсендә Асылбаева да котышкыч хәлләрнең бер чылбырына әйләнә. Гаи капитанын үтерүләрен күрмәсә дә, үзе сайлап алмаган юлдашларының явыз, мәрхәмәтсез әдәмнәр булуын аңлавы кыен түгел иде. Өр-яңа Жигулины та итмичә, чырайларын сытмичә, ярдан төртеп төшереп, Әнисәне машинасы өчен кулга төшерүләрендә югары профессионализм күренә. Уйланырлык нәрсәләр бар иде. Асылбаеваны якыннары кисәттеләр. Ерак юлга бер үзең чыкма, һич югында иптәш ал диделәр. Үз тискәрелеге үзенә җиткән, берәүне дә тыңламады. Нәрсә булсын? Зур трасса, көпә-көндез, машинасы ышанычлы. Ни пычагыма дип күпердә тукталды. Тәрәзәләрне ябып, ишекләрне йозакка утыртып, артка биреп узып кына китәсе иде. Татарга акыл, төштән соң яисә бәлә килгәч керә шул. Үзен кулга алырга, курыкканын, каушаганын җаһилләргә сиздермәскә тырышса да,
Киләчәгенең аянышлыгын аңлавы тәнен буламыкта итте. Куллары бизгәк тоткандай калтырады, шарасызлык миен игәүләде, эчке сыкранудан колаклары шыңлады. Табигый чыдамлыгы да ярдәмгә килмәде. Көтмәгәндә килеп туган бу гарасатның ни белән бетәсен күз алдына китерүе кыен иде. Ханым үзенә сыгылып сынып төшмәскә кушып, иреннәрен кысты. Тормышыннан тулайым мәмнүн булып, киләчәккә фаразлар корып, үзен уңай бәяләп, башкарган эшеннән канәгать калып, улы Илдар янына кайтып барышы иде ләбаса. Ике ятып бер төшенә кермәслек, сөйләсәң кеше ышанмаслык. Көпә көндез тыныч Татарстан юлында мажара килеп чыксын имеш. Бер әшәксе уң ягыңда кәпрәеп утырсын, икенчесе катрак суласаңда бердән-бер гомереңә нокта куярга әзер булып, муен тамырыңа кабер төсле салкын ал татар көпшәсен терәп барсын әле. Төшемме бу, өнемме дип үзеңне чиметеп карарсың. Төш кенә булса түзәр идең әле. Уянып, бисмиллаңны әйтеп, икенче якка борылып ятар идең дә, вәссәлам. Шыпырт кына юл күрсәткеч көзгесенә күз салды. Озын шәчлесе, муенсыз башы, гәүдәсенә үк утыртылганы, үлем коралын әзер килеш, утыргыч биеклегендә тота. Бер ялгыш хәрәкәт, күңелләренә хуш килмәгән сүз булсын, кургаш кисәгенә кушыннан ошып чыгу өчен җитә калачак. Ул Әнисә Асылбаеваның гыйнвар карыдай аппак тәненә кереп кадалачак. Пуля башсыз, мәнсез, аңа кем гәүдәсенә, кайсы әгъзасына керсә дә барыбер. Ул явыз ниятне башкаручы, кеше гомерен үзүче кылгына. Шул уйларыннан ханымның иркә, назлы тәне чирканып, электр тогына тигәндәй калтыранып алды. Куркуы бөтен вөҗүде йөрәге аша үтеп, аягына төште. Машинаны явызлар кушкан юнәлештә тизлектә алып бару өчен аяклары, куллары кирәк иде. Юлны рәтләп белмиләр, картага караган булалар, бер-ике тапкыр тукталып сораштырып талдылар. Анда да берсе генә чыга, Әнисәне ялгызын калдырмыйлар. Бирешмәскә, курыкканны сиздермәскә дигән фикерне тәкрарлап, күңелен тынычландырырга тырыша ханым. Алда утырганы бардачоктан аптечканы табып алып, тикшереп кирәк санаган даруларны кисәсенә шудыра. Димәк, машинада озак калырга уйламыйлар. Үзләрен эзләүләрен, иртәме соңмы табашакларын беләләр. Ә минем язмышны ничек хәл итәрләр? Гомер шәмем шулай билгесезлектә сүнәрме? Газиз әнием белән улым кайда югалганымны да белми калырлар микәнни? Машинам белән бергә ярдан төшереп җибәрерләрме? Атып калдырырлармы? Геройларча үлемемне кайда табармын дип үз-үзен сораулар биреп юаткан булды. Газраилнең салкын кулы маңгаенда торганда бик шаяртасы килми икән шул. Алда утырган кылгасы авызын сыер кебек шапылдата нидер шәйнәргә тотынды. Арттагысы туктаусыз тәмәке суыра һәм нидер исни. Әнисә музыка җибәргән булып, радио алгышын кушмакчы иде. Җилкәсенә наган көпшәсе төртелде. Кирәкмәс, тавыш яратмыйм. Син курыкма, без милициядә эшлибез, особый отдел. Бик явыз үгез кушаматлы рецидивистны эзлибез. Ул танымасын өчен безгә бөтенләй чит машина кирәк булды. Син килеп чыгып коткардың. Артта утырганы көлемсерәп куйды. Ханымга барыбер. Казанына әйләнгеч юл белән кайтып килә. Куркудан телсез калган, жаны үпкәсенә төшкән дип уйламасыннар дигән ният белән явызлар сүзенә җайлашып җавап бирергә булды. Маршрутны үзгәртү кыен эш түгел. Җәяү бармыйбыз. Сезнең миңа әлегә начарлык эшләгәнегез юк. Машинагызны гына әрәм иттегез дип өстәмәкче булган иде, тыелып калды. Бу үләтләрне кытыртырга ярамый, сак булырга кирәк. Әни әйтмешли, бүре кебек аш, йылан кебек ялангач күренәләр. Озак еллар министрлыкта эшләү, төрле ширкәтләр белән аралашу, дәрәҗәле кешеләр арасында еш булу аны кайбер нәрсәгә өйрәткән иде. Иң мөһиме тышкы тынычлыкны саклау, ваемсыз булып кылану. Мондыйлар шаһид калдырмыйлар дип ишеткән иде. Үле кеше барча дөньяви серләрне мәңгегә үзе белән алып китә. Әнисәнең яшел машинасын күпердә КамАЗ шоферы күрде.
Ул хәлләрдән хәбәрдардыр, милициягә дә хәбәр иткәндер бәлки, тик аны кем эзләр дә, кем ярдәмгә килер икән? Егетләр үзләренең барыр җирләрен шамалап, машинаны олы трассадан чыгарып, каланы авыл юлларыннан әйләнеп үтеп, төрле сукмак чокырлардан алып киттеләр. Җир коры, машина яхшы, юлсыз урыннардан куркып тормый элдертә генә. Аңа ни, бензин яндыруын белә. Баскынчыларның үзара өзек-өтек җөмләләр белән аралашуыннан Әнисә ГАИ капитаны белән булган хәлләрне бер кадәр күз алдына китерде. Шул хакта сүз чыкканда, үзара ачуланышып, кискен генә әйткәләшеп тә алалар. Артта утырган озын чәчлесе яшәрәк иптәшен битәрләп ташлый. Белин, ни пичагыма теге хатынның эчке киемнәрен үзең белән алдың. Шулай яраттыңмыни? Трусигын кулыңа тотып, күз алдыңа бәхетле минутларны китереп, ләззәт таптыңмы? Пычрак чүпрәкләр аркасында яндык. Шулай ук яратсаң, үтермиләр аны, понтың юк. Син чәй шүбен чәйнә башуны китермә, в натуре. Кем уйлаган офицер кисәге сумкада актарыныр дип? Мин ул хатынның киемнәренә ияләштем, эчке күлмәкләренә карыйм да, шибәр гәүдәсен күз алдына китерәм. Артта утырганы тс дип пистолет көпшәсен иреннәренә куйды. Әнисәнең йөрәге жу итеп китте. Димәк ки, аның сөекле пассажирлары гади үтерүчләр генә түгел, хатын кыз белән пычрак алымнар белән эш итүчеләр. Я Ходам, улымны да күрә алмыйча үлемемне табармын микән? Әнием, ник мине шундый бәхетсез итеп тудырдың бу фани дөньяга? Ярыйла интектермичә, җафаламыйча, көчләмичә атып кына үтерсәләр. Синең дә тәнеңне назлаган эчке киемнәреңне менә шул пычрак, сосы сумкада кадерсезләп аунатып йөртсәләр, бәлки зур тизлектә машинаны ярдан аска ташларга, берәр баганага, агачка алар утырган ягы белән китереп бәрергә. Әнисе, кеше курыкмый булмый, куркак булырга гына ярамый ди торганы. Бу силәгәйләрдән газиз тәнеңне, рухыңны рәнҗеттергәнче фаҗигале үлемең артык. Тик бу ике аяклы хайваннарны исән калдырырга ярамый. Гөнаһлары, кылган явызлыклары биниһая күренә. Күзләре нәкъ аш бүренекедәй усал, дөньяны йотардай булып ялтырый. Усал ниятен тормышка ашырырга уйлагандай, эңгер-меңгердә утын кабзырга рөхсәт бирмиләр, урман кырындагы чокырны Әнисә шәйләми калды. Сикертү шактый көчле булып башлары түшәмгә тиде. Кулында корал тотып баручысы ямсыз сүгенеп куйды. Син нәрсә падла? Белин, карап бар. Хәзер нечкә муеныңны үтәдән үтә чыгам. Безне үтерергә хыялланасыңмы әллә? Без абыстай тиз генә кәнкәя торганнардан түгел. Синең кебекләрнең, яшәрәкләрнең рәхәтен күреп, теге дөньяга шактый озатырбыз әле. Берни күренми, уталырга иде дип зарланып алды ханым. Сөйләшү аңлашулар аның файдасына бармый, күңелендәген сизенделәр бугай. Юлны ак болыт шәүләсе генә яктырта. Айы да уялгандай, бу әшәкеләрнең шаһиты булырга теләмәгәндәй, күренеп кенә ала да, янәдән каядыр ашыккан ак сарык көтүедәй болытлар арасына кереп югала. Беләсеңме, Шибәр апа, син бәхетле, без ашыгабыз. Башка вакытта булса, без сиңа заманча фокусларны базарсыз күрсәткән булыр идек. Егетләр, мин сезнең өчен карт инде. Әнә нинди Шибәр яшьләр үсеп килә дигән булды Әнисә. Хикмәт анда түгел, ярый, телеңне узайтма. Әнә теге тар юлга чык. Әнисәнең урлаучыларына буйсынып, алар кушканны үтәүдән башка чарасы юк. Ул бүген үтерүчеләр кубызына бирергә тиеш. Нишләмәк кирәк? Шул арада артта утыручысы яңа боерык иңдерде. Машинаңны уңга бер, урманга кер. Бу аланлыкны уз. Әнә теге вак-ваклык арасына кирип бас. Сүндер. Рульдән чык. Ачкычларны миңа бир. Буйрыклар бызлы яңгыр кебек шапылдап төшеп кенә тора. Алда утырган озыны Әнисәнең крокодил тиресеннән тегелгән кечкенә сумкасында актарына башлады. Акчаларын шалбар кесәсенә йомарлап тыкты. Шоферлык таныклыгын укып, исем-фамилиясын хәтерләргә тырышып, кире урынына куйды. Кесәдә чит кеше, бигрәк тә хатын-кыз документын йөртүнең мәртәбәле эш түгеллеген белә иде ул. Әнә шул юан нарат янына барып бас. Кашарга уйлама, дип наганын һавага чиеп тотып алды.
Пуля синнән тизрәк оша дип кисәтүе булганыр Кабихның. Ялгыз утырган юан, озын нарат агашы кырына килеп басып, Әнисә уң кулын наратның кытыршы кайрысына куйды. Талгын җылылык, илаһи тынычлык килгәндәй булды. Ялгыз агач белән үз шәхесе арасында мәҗүси якынлык, хисси бердәмлек тойгысы сизде бичара ханым. Күпне күргән агач аны үз итте, рухын ныгытты. Күрәсең, бандитлар аны бу шешәгә аткандай кызык табып үтерергә җыйналардыр. Йөрәккә тидерә алсалар, интекмичә, җафаланмыйча наратны кочаклап, вәхшилек белән тулы кырыс дөньясын ташлап китәр иде. Язмыштан узмыш юк, күрәсең, тәнемә генә кагылмасыннар. Ходаема соңгы үтенечем калды. Киллерлар күзләрен Әнисәдән алмыйча, үзара киңәшеп, сөйләшеп, хәтта бәхәсләшеп алдылар. Билгеле бер карарга килгәч, өлкәнрәге Әнисәне чакырып алды. Хәзер машинаңа кереп, руль артына утыр. Ашкычларны үзебез белән алабыз, сине борчып тормасыннар. Тиздән кайтырбыз. Артур, утыргычка рульгә ныклап бәйләп куй җибәр түтине. Уйып утырсын шунда. Алдан күңелен күреп, үзен соңыннан хәл кылырбыз. Үзен юлга карап баргандай гына тотса да, Әнисә хатын кызга хас сиземләү белән янында утырган озын буйлысының аның ягына кымсыз караш ташлап алгалаганын тоеп барды. Әнисә ир-атның күзен кыздырырлык иде шул. Шактый мул күкрәге, аякларының шалбарда яшерә алмаган төзлеге, ак кышныкыдай озын муены дисеңме? Барысы бергә ханымны бизиләр, табигый матурлыгын ассызыклап торалар. Хатынның кулларын артка кайрып утыргычка бәйләп куйгач, егет үзен хуҗаларча тотып, рәхәтләнеп Әнисенең күкрәген капшады. Татлы иреннәреннән үбәргә маташты. Ханым йөзен читкә алырга тырышып, ризасызлыгын белдерүдән уза алмады. Язмышы кыл өстендә торуын аңлап, йомры сүзләр байлыгын ярдәмгә чакырмаска акылы җитте. Фани дөнья белән алыш-бирешне үзү, гомер капусын томалау өчен бер ялгыш адым кирәкмәгәндә ышып чыккан сүз җитә иде. Кораллысы озынның ханым янында озак маташуын хупламады. Киттек тизрәк в натуре, туя белмәдең хатын кыздан. Кайткач иркенләп туйганчы иркәләрсең, изәрсең үзен. Миңа да калыр әле. Җирән безне шул станциядә көтәргә тиеш. Азык-төлек алырбыз. Тамакта китте. Авызына чүпрәк тыктыңмы? Төртеп чыгарырлык, кычкыра алырлык булмасын. Тынчыгып үлсә, тапкан кеше күмәр. Әнисә ягындагы тәрәзә генә яртылаш ачык калды. Ашыгып, оныттылар бугай. 3нче бүлек. Яузлар Әнисәне утыргычка ныгытып бәйләсәләр дә, бер мәсьәләдә көчсез иделәр. Аның зиһененә уйлану, хыяллану мөмкинлегенә бугау сала алмадылар. Хәтер, кешене башка жан ияләреннән айырып торган иң олы бәхете, казанышы, байлыгы һәм тулы мөстәкыйльккә ия дәүләте. Вакытны тизрәк үткәрү нияте беләнме, тормыш юлына мәгълүм нәтиҗә ясарга омтылыпмы, ханым хәтер канатында үткәненә, кадерле балалык, яшьлек елларына әйләнеп кайтты. Әнисенең, әтисенең язмышын, үзе үткән ширемле һәм тузанлы юлларны искә төшерде. Шулар белән шәбәләнеп, вакытның узганын сизми дә калды. Гомеренең байтак өлеше авылда, Казан артында узса да, Әнисә калада, студент гаиләсендә туа. Дөресе, әниләре 2 егезәк кызны ифрат җаваплы чорда, дәүләт имтиханнары биргәндә таба. Шуңа күрә кызым, укуга бик һәвәс булдың, барча фәннәрне җиңел үзләштердең дип шаяртырга ярата иде әнисе Шәмсия ханым. Янәсе, аның шул чордагы белеме корсагындагы кызына иңгән. Әнисенең үзе кат-кат сөйләгәнчә, язмышы кызыгырлык, көнләшерлек булмый. Яшьли ятим кала, әтисе 3 баласын ширле хатынына тапшырып, 1941 елның июлендә сугышка китә. Сентябрь айында аның ватанны саклап, батырларча һәлак булуы турында кара хәбәр килә. Булай да тамагына берни каба алмаган, баллы чәй белән яшәгән Зәйнәп апа шул кайгыны күтәрә алмыйча, мәңгегә күзләрен йома. Әтиләре ягыннан үзе дә сугышка алынмаслык дәрәҗәдә өлкән яшьтәге, шулай ук күп балалы абыйлары соңгы көннәре килеп җитүне сизенгәч, ятимнәрне интернатларга тарата.
Бер үк ата-ана балалары үзара аралашмыйча, туганлык хисләрен татымыйча, төрлесе төрле якта үсәләр. Балалар йортында, интернатта тәрбияләнгән кеше әрсез, усал, күзеңә арыш кылчыгыдай кадалып, үзенә кирәген суырып ала, әмма кешене нахакка рәнҗетми дигән фикер тулаем дөрес булса да, бу катгый фикер Әнисәнең анасы Шәмсиягә кагылмый. Ул явызлыкка, усаллыкка, хәрәмләшүгә өйрәнергә теләми, андый начар гадәтләрне табигаты кабул итми. Басынкы, күндәм, ярдәмчел, ләкин мөстәкыйль холыклы, хәтта үз сүзле булып үсә. Күрәсең, таза, сәламәт нәселдән чыккан баланы тирәлек, мөхит кенә сындыра алмый. Ата-бабадан килгән акыллы табигать җил давылларга, хысыт йогынтыларга бирешмичә, нәсел орлыгын саклый. Шәмсия озын буе белән мактана алмаса да, күкрәге, билдән түбән өлешләре, тәне, аяклары йөзенә кызыллык китерерлек булмый. Иңең буең бер булып бара апайым дип үртәүчеләргә артык исе китми, рәнҗеми, сыктанмый. Интернатта көненә 3 кат маргаринга мончылган макарон, ара-тирә бәрәңге ашап кара да тазармаймыш. Безнең Рәсәй тукмашы бит ул, ефәк җеп калынлыгындагы итальян спагетти гына түгел. Буйга килгәндә, алдан тәрбиячеләр күлмәктән чыгасың, өскә тартылма дип башка тиеп торсалар, аннан кыска тимер карават үсәргә ирек бирмәде. Ялангач тәпиләрне минеке төсле җыйнак булсалар да, тышка чыгарып яту кыз кешегә килешми. Хөкүмәт караваты буйлыгына калырга туры килде. Сайрар кышлар зур булмый. Сизеп торам, ирем кыйы кылгасы кадәр озын булыр. Утырып я ятып үбешергә туры килер дип, кызык эзләп йөрүчеләрнең авызын шук тәгъбирләре белән яба да куя. Ятим баланың дугасын, теләк ниятен Хак Тәгалә гамәлгә ашыра, кабул итә диләр. Һәр адәми затның тирәндә, аң төпкелендә яткан ахыргача мәгънәсен аңлап, бәяләп җиткермәгән хыял дагасы була. Шәмсиянең алар икәү иде. Берсе, дөнья гизеп, тау түбәләрен буйсындырып, төрле халыклар белән очрашып, Пржевальскийлар кебек яңа төр атлар чыгару. Шул гыманы аны Казан педагогия институтының география факультетына алып килә. Икенчесе, ире ягыннан әтияниле тулы гаиләдә яшәү. Үзеңнеке булмаганда, кешенеке кадерле дигәндәй, ул иренең әнисен, кайнанасын, биянасын üzülеп яратыр, сүзеннән чыкмас. Буранлы кичләрдә башын аның иңенә куеп, мичтә шатыр-шытыр янган агачларга карап утырыр. Адәм баласы гел иркәләүгә мохтаҗ шул. Ә назның шыны, кан тибешенә үтәрдәе, җанга ятардайы сирәк була икән. Буе кыска булу сәбәпле Шәмсия егет халкына өстән карап, иреләнеп йөри алмады. Тупас кыланмыйча, әмма тирәнгә җибәрмичә, үз кабыргаларыннан ясаткан җенес вәкилләре белән очрашып, аралашып яшәде. Иптәш кызы Марина әйтмешли, үпкән кышкан җилгә очкан иреннәрне картайтмас өчен үбешеп яшәү лазим. Кинога кеше көлдереп үз акчаңа йөрмәссең ич, бигрәк тә читтән килерең булмаганда. Вакыт уздыру өчен генә очраштырып йөргән уенчак егетләрнең берсе дә Шәмсия күңелендә җитди ис калдырмый, җанын тетрәтми, хис кичерешләрен ярларыннан чыгарып ташламый. Ул үз өлешен, үз көмешен көтә. Яшьлегенең кайнар тояк шаткыларын аның өчен саклый. Мәңгелек яры булырлык икенче яртысы табылуга шикләнми. Өметкә сусаган көннәрнең берсендә, инде 4нче курсны аударып килгәндә, монастырь дип йөртелгән тулай торакның 1нче катына танцыга төштеләр. Барысы да диярлек таныш йөзләр, бишарадан нишара гына бийләр. Бер мәлне урамнан бер төркем егетләр килеп керә. Беренче булулары түгел күрәсең, үзләрен кыю тотып, кызларны биюгә чакыра башлыйлар. Араларыннан берсе кырда үскән ялгыз озын, төз агач кебек, барысыннан да аерылып, баш ярымы өскәрәк күтәрелеп тора. Шәмсия егетнең йомыры башыннан күзен ала алмый, күзенә чалынырга тырыша. Әмма озынрак буйлы кызлар аны каплыйлар да куялар. Ул янәдән аларны төрткәләп алгарак чыгарга итә. Кыз гомерендә 1нче мәртәбә кыска буе өчен гырләнә. Хатын-кыз вальсы игълан ителгәч, булачак географ ике уйлап тормыйча, безнең башка ягына югалмаган дип,
кылганы биергә чакыра. Теге әүвәл озак итеп өстән аска карап тора. Кызның шибәрлеген, ике якка аерылып торган күкрәкләренең килешле муллыгын бәяләп һәм хуплап мәйданга чыга. Кулларын кызның биленә төшереп кую теләге туса да, үзенә төбәлгән күзләрнең җитдилеге бу уеннан чигенергә мәҗбүр итә. Озын куллар Шәмсиянең иңнәренә яткач, кылга янындагы кыз тагын да бәләкәйләнеп, дөя янындагы пони отыдай торып кала. Егетне биюгә чакыргач, сүзне ул башларга тиештер инде. Бар кыюлыгын теленә күчереп, минем исемем Шәмсия ди кыз, балет биючесе кебек бармак очларына күтәрелергә тырышып. Егет җавапка кисәгә кереп тормый. Мин Мортаза абый булам. Ни өчен абый? Күрмисезмени? Мин сездән икегә үк булмаса да, бер ярымга озынрак, буе белән мактана дип фараз кылган табигать бизәгенең кытыгы килә. Озынлык акыллылык билгесе саналмый кебек. Каян беләсез? Бәлки, шулай да жирафны берәү дә иң акыллы, иң зирәк хайваннар рәтендә йөртми шикелле. Миңа кушаматта тактыгызмы? Мин булачак географ дип, Шәмсия егетнең реакциясын белергә теләп, күзләренә карамакчы була. Әмма иек асты белән оешып бетмәгән иек шыкырчыгыннан башка нәрсә күрми. Халык бер карыймын йөзләреңә, икенче күзләреңә дип юкка гына әйтми торгандыр. Кызның эчке ымсынуын сизгәндәй, егет башын аска ия. Төсләрен билгеләп өлгерә алмаса да, күзләре ягымлы, назлы, нурлы дигән фикергә килә кызый. Сезнең комплиментны иптәш кем... Шәмсия, ми казанына салып куйдым. Бүртә торсын. Кыз җавап бирергәме, гафу үтенергәме диебрәк уйланып торган арада, хәерчегә җил каршы дигәндәй, бию киеп бетә. Күңелеңә хуш килмәгән егет тансыга чакырганда, музыка гомергә бетмәс кебек тоела. Бу юлы нинди кыска булды. Иптәш кызлары янына Шәмсия вак-вак атлап озаграк барырга тырыша. Бәлки егет узатып куйган арада яңа җыр башланыр. Юк шул, дөнья без теләгәнчә генә бармый шайтан алгыры. Музыка бик озак уйнамыйча тора. Килгән егетләр каядыр югалып алалар. Шәмсия бөтенләй сөмсере кыйылып, бәхетсез яшьлеге турында ялгыз ак кыштай каңгырап, тәрәзә асты тактасына сөялеп торган мәлдә, кемдер аның җилкәсенә кагыла. Күтәрелеп караса, оппак тешләрен ялтыратып, Мортаза басып тора. Астан күтәрелеп караганда илемсез озын күренә. Аз гына сузылса, башы матчага тияр дигән тойгы кала. Мортаза күптәнге танышлар аралашкан кебек сингә күчә. Мин сиңа тоже кушамат таптым. Нинди? Әлегә әйтмим. Ир белән хатын булып яши башлагач, бик ашуны китерсәң, шунда итеп салырмын. Шәмсия баскан урынында сикереп куйгандай, кемдер нечкә йөрәк кылларын шиертеп уяткандай була. Шатланырга кирәктер бәлки, аның җен ашулары чыга. Кара син бу жирафны, нинди нахал булып чыкты. Буе кечкенә дигәч тә, үз горурлыгыбыз үзебезгә җиткән. Сез ни сөйлисез тузга язмаганны, исерек мәллә? Сезгә кем рөхсәт иткән үзегезне шулай тотарга? Гафу ит. Кыюлык өчен пиво җиффәргән идем. Вәт шул. Мин кызым параховойда эшлим. Армиядан кайтып шунда урнаштым. Әти белән әни Казан тирәсендәге авылда яшиләр. Икесе генә. Казан кызы апкайт. Нәселне яңартырга вакыт дияти. Туктатыгыз әле шулай маңгайга бәреп лыкылдавыгызны. Гомердә беренче кат очрашабыз. Сез әллә кайларга тирәнгә кирип барасыз. Иләнү сөйләнү генә түгел ич ди кыз. Һәм өстәп куя. Сез миңа ошамыйсыз. Әлбәттә Шәмсия күңелендәгенең киресен сөйли. Риясыз, ихласлы егет күренә. Шулай да берничә чыраган кылгага озыннарны яратса да ябышып чыга алмый ич. Нәсел тамырларыннан килгән күңелле Мортаза кызны тыңламый да. Соң, бүлмәңә меник, мин шунда рәсми тәкъдим ясармын, иптәш кызларың алдында. Миңа короче хатын кирәк. Авылда әти-әни белән бергә яшәрлек кеше булсын. Мондый ук әрсезлекне, кыюлыкны, бөердән сөйләшүне көтмәгән Шәмсия югалып кала. Үзенә егет ошый. Шундый озын буйлы, әти-әниле ир турында гомере буе хыяллана түгелме соң ул?
Әйдә, ни булса булыр дип, булашак географ кыз кылганы бүлмәсенә чакыра. 8 кеше яши торган олы бүлмәләре гөнаһ шомлыгына каршымы, бәхеткәме буш иде. Мортаза, синең караватың кайсысы дип сорады да, кыз төртеп күрсәтүгә шунда барып утырды. Тұрып басты. Шәмсия, сезгә миңа тормышка чыгарга тәкъдим итәм. Бер шартым бар. Укып бетергәч, минем туган авылыма кайтабыз. Бәлки, гомерлеккә булыр. Шәмсия кыска матур бармакларын уа-уа бүлмә буйлап йөренә. Ни әйтергә белми, барысы көтмәгәндә килеп чыкты. Бер-берсен бөтенләй белмиләр. Шулай бухты баракты ярыймысың инде? Муртаза, сез шаяртмыйсызмы? Биллаһи. Ипи бир. Ипи белән ант итәм. Мин бит ятим кыз. Әтиәнисез интернат мәктәптә үскән бала. Туганнарыгыз ничек карар минем биографияма? Бигрәк тә әниең ди кыз күңеле нидер сизенгәндәй. Мин өйләнәм, алар тегел дип Муртаза ихластан әтәшләнде. Шәмсиянең аңа шанасы килде. Үзе барып чакырды биргә. Димәк, язмыш аларның жаннары бәлки узган гасырларда ук таныш булганнардыр. Бер-берсен югалтып, янәдән тапканнардыр. Аннан ни бит, Муртаза? Минем буем бик кыска. Әнә син нинди егет? Егетнең җавабы әзер. Мин күптәннән синең кебек кечтеки буйлы, таза, сәламәт гәүдәле кыз турында хыялланып йөрим. Ниһаять, таптым. Ни өчен нәкъ шундый кыз кирәк сиңа? Муртаза алдан яхшы ат кебек башын чайкап, бүлмәне яңгыратып көлде. Аннан соң интернат баласына бәйнә-бәйнә аңлатып ук бирде. Түшәктә хатыным минем култык астына сыйсын. Авызын шунда куеп ятсын, күтәреп йөрерлек булсын. Кыз юри генә фу дигән булды. Сың аны бит ирне алдан мунчага алып барып, ышкып-ышкып юасың, аннан бөтен фу бетә. Ул кичне яшьләр үбешкәннәрме, юкмы, соңрак һич кенә исләренә төшерә алмадылар. Шәмсия язмышым шулдыр дип тәвәккәлләргә булды. Икенче көнне ЗАГСка гариза илтеп бирделәр. Яңа елны бергә каршыладылар. Дәүләт имтиханнарын тапшырып йөргән көннәрдә Шәмсия 2 кыз алып кайта. Берсенә Әнисә, икенчесенә заманчарак булсын дип Альбины кушалар. Озын Муртаза 2 кулына 2 чибәркәен тотып, сөйгәненең имтиханнан чыкканын көтеп йөри. Иң авыр, иң бәхетле көннәре иде яшьләрнең. Диплом алгач, географик ачышлар ясау, биштәр асып кыяларга үрмәләү, кыргый кабиләләр белән очрашу турындагы хыялларын Казанда калдырып, Шәмсия кайната йортына кайтып төшә. Ятимлегеннән кашып, бәхетен эзләп, гөнаһсыз өметләр илә күңелендәге ялгызлыкны бастыру нияте белән яңа гаилә әгъзасы булып килә Әнисәнең әнисе. Үзенең сөйләвенә караганда, ул бу гаиләгә саф күңел, иң изге ниятләр белән керә. Язылышкач, беренче кайтканда ук Муртазаның әти-әнисенә үзенең аларга дөньяга мөнәсәбәтен ачык белдерә. Мин ятим бала. Әтиемне, әниемне хәтерләмим. Аларның җылысын тоеп үсмәдем. Башымнан беренче сыйпаучы кеше ирем Муртаза булды. Мин сезгә әни, әти дип эндәшермен, якын итәрмен. Мине рәнҗетмәссез дип ышанам. Кеше ата-анасы нинди генә изге җанлы булсалар да, үз туганнарыңны алыштыра алмыйлар икән. Муртазаның әтисе киң күңелле, риясыз кеше, киленне яхшы кабул итте. Үзләре яратышкач торсыннар, миңа оныкларым булыр дип нәтиҗәсен ясады. Әни кеше шактый катлаулы, үз рухи дөньясына башкаларны кертми торган булып чыкты. Әйе, малай аны тыңлады. Казан кызын югары белемле укытучы алып кайтты. Анысы өчен рәхмәт. Соң буе озынрак кыз таба алмаганмы шунда? Әдәм мәсхәрәсе, бүтәкә, кәҗә бәти ияртеп кайткан уялмыйша. Кияү үзләп йөрүче кызлар белән Казан шыгрым тулган ди. Оныкларының исемнәрен ошатмады. Әнисәсе ярый әле. Альбина исем булдымы инде? Күпмедер күләмдә ул хаклы иде әлбәттә. Һәр нәрсәгә ихластан ышанучан, бер катлы, коткыга тиз бирелүчән, шул сыйфатлары аркасында тарихын оттырган татар халкы балаларына бәйнәл-миләл алып килгән, дөнья күләм таралган исемнәрне кушарга ярата. Янәсе, башка халыклар исемен бозып әйтмәсеннәр, бала күңеле рәнҗемәсен.
Менә шундый ифрат гади хисләр сугыштан кайткан ирләр балаларына бик күп саф урыс исемнәре куштылар, янәсе бик якын дусты булган, сүз куешканнар, әмма урыс балалары арасында Гыйлметдин, Мирвәли, Галиулла кебек исемнәр күренми. Бер катлы татарны яне төп башына утырттылар. Саф татар исемнәрен кысрыклап чыгаруга алып килә. Борынгыдан килгәннәре артта калганлык, хәтта наданлык билгесе санала ярым зыялы гаиләләрдә. Педагогик карашлары үзенчәрәк булып чыга Хуҗа ханымның. Яшь киленне ул йорт, камыр эшләренә өйрәтергә теләми, янәсе үз билдеге белән барып җитсен, үзе төшенсен. Беренче мәлдә ифрат кыен була интернат баласына. Абзар, өй эшләренең җаен белми, сыер янына барырга курка, тәкәгел аны сүзү җаен карый, җитмәсә шуаш хатыннары итәге кебек шуар койрык әтәше дә аның өстенә сикереп, тавыклар алдында абруен күтәрә. Яшь килен күзләре кызарып чыкканчы кашып елый да, яңадан сыер имчәкләрен юа башлый. Усал тәкәнең муен астын кашый. Муртазасы фермада механизатор, иртә таңнан китә, кич эңгер-меңгердә кайта. Хатыны мәктәп белән өй, кайнана белән балалары арасында йөгереп көнен уздыра. Төннәрен иренең күңелен күреп култык астына җылыга кереп урнашуы була, кызларының берсе нәрсәдер таләп итә, аның тавышына икенчесе уяна. Сабыр төбе сары алтын дип Шәмсия барысына да түзәргә риза. Тик аны әнисенең салкын карашы, һәр нәрсәдән гаип табуы, хатын-кыз шөгыльләренең нечкәлекләренә өйрәтергә, дусларча, туганнарча сөйләшеп, гәпләшеп утырырга теләмәве борчый. Ике арадагы салкын бозны эретү өчен ничек кенә тырышмый Шәмсия. Иртән коймагын пешереп өлгертә, чәен өстәлгә бирә, ялт иттереп, мул күкрәгенә куеп, ипиен телемләп кисеп куя. Әмма сүзеп, астан караш, шит ят итү яшь киленне адым сайын эзәрлекли. Ул күзләрне Шәмсия хәтта дәрес алып барган сыйныф балалар арасында да күргәндәй була, сискәнеп китә. Үз әнисен сагына башлый. Әнисе аңа түзәргә кирәк балам дигән киңәшен бирә. Шәмсия исә бу аждаһага шәшең белән җир себерсәң дә ярый алмассың дип өстәп куя. Шулай да усалланасы килми, кайнанасының аны үз итәсенә ышана. Бер караганда кешелекле мөнәсәбәтләр туу өчен нигез бар кебек. Шәмсиянең кайнанасы сөйләмендә Аллам ташламасын, Ходаем, Ходай тәгаләм кебек сүзләрне мул кулланырга ярата. Карап торышка диндар, яшьлек матурлыгының эзләре сакланган гадәти авыл карчыгы. Озынча муены, матур һәм мәгънәле күгелҗем күзләре, артык симерүгә бирешмәгән гәүдәсе аңа ихтирам һәм хөрмәт уятырга мөмкин иде. Бары тик якыннары гына аның җаһил, убыр, албасты хатын икәнлеген беләләр. Аны шитләтеп узарга тырышалар. Дөрес, аның күзләре начар күрә. Шуны яшерергә тырыша. Бавырыда хуҗабикәсенә тынгы бирми, саруын кайнатып, ашы суын тамакка күтәреп кенә тора. Бер төрле уйлап, икенче төрле сөйләве, кара тавыш чыгаруга маһирлыгы, бәлки шул авырудан килә торгандыр дип уйлый якыннары. Өенә килене шит кеше аяк баскач, ул бар явызлыгын яшерергә кирәк тапмыйча, яклаучысыз Шәмсиягә күчерә. Сине беренче тапкыр күргәч үк улыма, бу интернат килмешәге сиңа яхшы атана баласына тиң түгел дип әйттем. Нәрсә әйтергә теләгәнегезне аңламадым. Ничек инде ул интернат, дәүләт оешмасы килмешәк була алсын дип җавап кайтара Шәмсия, башын җүләргә салып. Кәмпернең ни әйтергә теләгәне аерым ачык булса да. Шыр ятимлегең өстенә, нәселсезлегең янына син ахмакта икәнсең әле. Эшнең рәтен, ирнең кадерен белмисең дигәндә, шырайын илемсез җыерчыклар каплый. Соңгы гаепне Шәмсия аеруча авыр күтәрә. Йөрәген шәнчеп алган үпкә тиер булып тамагына күтәрелә. Нәфрәт дулкынын шунда туктата, үзен кулга ала белә яшьбикә. Кайнана, тумыштан килгән явызлыгын теленә күчереп, ятимәне рәнҗетүне, җанын кыйнауны дәвам итә. Игә килен кергәч, фәрештәбез кашып, шайтан уялады дип тәшкындыргалый кызык эзләп, күрше-күлән алдында. Беренче көннәрдә кайнанасының үтәли җилдәй карашыннан ук кыйлып төшкән, каршы әйтергә базмаган Шәмсия, мондый нахак сүзләрне теш күрсәтеп кенә бастырып буласына төшенә башлый. Явызлыкны усаллык кына җиңә ала. Йорт эшләренә өйрәтмисез, күрәсең үзегезнең белү чамалыдыр.
Авылда синең кайнанаң иң явыз карчык дигәннәр иде. Дөрес икән. Иремне сезгә күрсәтеп кадерләмим. Ул хәтлесе Мортазага мәгълүм, диде дә кырт борылып чыгып та китте. Сыңшыннан да Шәмсия авыл тормышының бөтен ваклыкларын шамалый, рәтен белеп бетерми торгандыр. Аны бит беркем бу шөгыльләргә өйрәтмәгән, тормыш көн итешкә әзерләмәгән. Ул сул аяктан атлап йөри ала. Пионер, комсомол җырларын яхшы хәтерли. Кашыкны, тәлинкәне ялап куя белә. Бәхетне байлык, муллык, югары белем, хыялый дөнья гына алып килми икән шул. Һәр кемнең җаны, тәне ял итә торган үз оясы, йорты, фатиры булырга тиеш. Кемдер оясын төзеп, килештереп, җанга ятмаган җирләрен бизәп, матурлап бетмәс борын туздырырга, пранзаран китерергә маташа. Бусы язмышның кешене сынавыдыр. Ул кайнана рәвешендә килгәндер. Мортазасы исән булсын. Әлеге анасы сүзеннән чыга алмаса да, рәнҗеттермәс. Хатын бәхете ирдән, ир бәхете хатыннан тора диләр ич. Өстенә өйрелеп килгән болытлар таралыр, аяз көннәр килер, килми калмас. Кайнана үзе дә мәңгелек түгел. Миендә җыела килгән явызлыклары, кемгәдер, нәрсәгәдер рәнҗүләре бетәр. Шәмсия аңа начарлык теләми, үзе бәйләнмәсә, тыныч кына, шыпырт кына йөрер. Гаиләләрендә көтмәгәндә килеп туган бер вакыйга аларның бүрәнәләрен бүлә дә куя. Кайнана белән килен арасындагы мөнәсәбәтләрнең ничек, нинди юнәлештә үсеп китүен шамалавы кыен булмаса да, көтелмәгән фаҗига Мортазалар гаиләсе язмышына җитди үзгәрешләр кертә. Һич уйламаганда Мортазаның әтисе, топ-тоза авыл карты, суга батып үлә. Язмышы чакырып алган дип фараз кылырга гына кала. Миңнулла абзый сәгать 7ләрдә бераз йөреп кримәле, эшем пыша дип чыгып китә. Өйгә инде аның гәүдәсен икенче көнне генә күтәреп керәләр. Бик гадәти хәл. Авыл кырында исемсез бер инеш бар. Ашлык, сугыш елларында халыкны балык белән туендырып торган бу елгачык, яр буендагы тал тирәкләр киселеп, кырып беткәч, язгы ташу көннәрендә бер дулап ала да тына. Эссе җәйләрдә тәмам кибә. Әмма ике тирән упкынында су, лайла, юш измә бер кайшан бетми. Берсен шайтан упкыны диләр. Заманында бу урында су тегермәне гөрләп он тарткан, халыкны аш үлемнән коткарып калган. Гомеренең ышын изләп баргандай, Миңнулла карт упкын яныннан кулларын артка куеп уйланып атлаганда, Рәшит батты, Рәшит упкынга шумды, Рәшитне шайтаннар тартып алды дигән тавышларны бала-чаганың куркулы шыршуын ишетә. Яше мөмкинлек биргәнчә микъдарда карт йөгрә атлы яр буена төшә. Шыннан да 7-8 яшьлек малайның башы кармак калкавышы кебек бер бата, бер калка. Миңнулла резин кәвешләрен генә салып суга керә, шумып диярлек малайны эзләп таба. Ике култыгыннан тотып күтәреп алып, сай урынга ташлый. Кинәт ул басып торган җир аска китә, картны сөйрәп ала. Аякларын үзенә тартып, гәүдәсен сазлыктан чыгарырга бирми. Ниндидер явыз көч аны үзенә төпкә өстери. Кемдер: Миңнулла, карышма, тиздән сиңа бик рәхәт булыр, җаның тынычланыр дип пышылдый. Малайлар картның ярдәм сорапмы, фани дөнья белән саубуллашыпмы, бер-ике тапкыр кулын чыгарып изәвен күрәләр. Бабайның үле гәүдәсе өскә калыкмый. Хәтта багорлар белән таба тартып чыгара алмыйлар. Икенче көнне генә Казаннан килгән водолазлар аны көч хәле белән сазлык патшалыгыннан йылып алалар. Мәйтне тикшергән табиб йөрәге тоткан булырга тиеш дигән нәтиҗә чыгара. Шәмсия бу югалтуны бик авыр кабул итә. Кайнатасы Миңнулла аңа туган атасы кебек якын иде. Килененә һәр тарафтан ярдәм итеп, үзен артык тыңлаучы булмаса да, минем кызыма авыр сүз әйтмәгез, рәнҗетмәгез дип кабатларга яраткан карт аларны ташлап китә. Хуҗаны җирләп кайтып, туганнары таралышып, үзләре генә калгач, Шәмсия кайнанасының ачы хәсрәтен, кара кайгысын уртаклашырга, аз булса да юатырга, терәк булырга теләп, караватында уфылдап утырган карчыкның янына килеп утыра. Аркасыннан сыйпап, иңнәреннән ихластан кышып ала. Вакыйгаларның алга таба үсешен Шәмсия сизми, аңламый кала. Әле генә балавыз сыгып,
ак баш яулыгының шите белән яшьләрен сөртеп утырган карчыкны бер мизгелдә җен алыштырды диярсең. Кайнана дигән зат яшьләр кызыгырлык җитезлек белән Шәмсиянең кулларын үзеннән алып ташлый. Сикереп торып, югалып, тагы да кичерәеп калган хатынның каршысына басып, төкерекләрен шәшә-шәшә бүлмәне әшәке, шакшы сүзләр белән тутыра. Йөрәгемдәген әйтсәм әйтим инде, син бәдбәхет бусагымны атлап керүгә, йортка бәхетсезлек артыннан кайгы килә. Кара сарыкны бүре алды, кешегебез син ташлаган сөяккә кадалып үлде. 2 алмагачым кырыды, тавыклар йомырка салмый башлады. Яхшы баланы ата-анасы туганнары диддомга илтеп ташламый. Ул йорттан җүнле кеше чыккан юк әле. Мортазам сиңа бүтәкәгә әрәм булды. Синнән туеп, сине күрә алмыйча ирем үз теләге белән суга батып үлде. Күрәсем дә килми үзеңне, кулың аягың кыргыры нәрсә, бәдбәхет, дәҗҗал. Мондый ямсыз, ялган, җанны талый, бәгырне ишетә торган сүзләрне гомергә ишетмәгән Шәмсия имәнеп китә. Каршы сүз түгел, аңлатма бирергә, бүлдерергә көче, дәрманы җитмичә атылып йортка, аннан урамга чыга. Корт шаккандай, янәдән йортка шабып керә. Йортта кымлыкта уйнап утырган сабыйларының башларыннан аңсыз рәвештә генә сөя дә Мортазасын эзли башлый. Булай да хәсрәтле башка тимер таяк булып төшкән кара хаксызлык, яла турында кемгәдер сөйләргә, хәсрәтен бүлешергә, яклаучысын, булмаса аңлаучысын табарга тиеш ул. Кайнанасы аны үзеннән кисеп ташлагач, бу ят авылда аның 2 кызы белән ире генә кала. Әйе, аның бит никахлы тормыш иптәше бар. Ул хатынын нахакка рәнҗетергә юл куймас. Әнисенә кисәтү ясар, туктатыр ул албасты хатынны. Жирафын көч хәл белән эзләп таба. Ирләр ни әйтсәң дә кайгыны таратырга юаныч таба белә. Әнә аның хәләле пешәнлектә рәхәтләнеп гырылдап йоклап ята икән. Мортаза, тор. Балаларны алабыз да бу йорттан чыгып китәбез. Мин биредә артык кала алмыйм. Әниең кешелегемне җиргә салып таптады. Суалшан урынына изде, гомерлеккә рәнҗетте. Ниген дәшмисең, йоклаган булып кыланасыңмы? Соңгы сорауларына җавап ишетмәгәч кенә ул иренең ләх исерек булуын, аңа 2 дөнья бер кәнди икәнлеген аңлады. Мортазаны уята алмагач, мәктәпкә йөгерде. Ишек шакырга да онытып, атылып директор бүлмәсенә килеп керде. Мәктәп хуҗасы бик ипле кеше, 60-ның өске ягында булса да, эшен җайлап, майлап, җил уңайына алып бара белә. 30-нчы еллар мәхшәрен, сугыш фаҗигасын башыннан кичергән, сирәкләнеп калган шал чәчле, әлсерәгән йөзле, әмма борын астында гына калдырылган кәттә мыеклы карт коммунист идеаларының директоры. Яшьләр Вәли абыйның кайбер гадәтләреннән көләләр. Коллектив белән очрашканда фикерен үз сүзләре белән әйтәсе урынга, алдан әзерләнгән язмасына карап сөйләү гадәте өчен кәгазь сандугачы дигән кушамат уйлап тапканнар. Өлкәннәр, аның тормыш юлын белгәннәр, кара юлларны күргәннәр эндәшми. Кәгазьгә мөрәҗәгать итмичә, күңелендәгесен турыдан ярып салганы өчен Вәли заманында Сталин зинданында 8 елын заяга калдырып кайткан. Ушбу хәлләрдән соң ил, халык бер кадәр сүз азатлыгына ирешсә дә, директор гел дөрес сүз, рәсми китапта язылганнарны гына сөйләргә ант иткән диләр. Бер авызың пешкәч, салкын суны да өреп кабасың дип юкка гына әйтмиләр икән шул. Шәмсияне, яшь белгечне Вәли агай бик җылы кабул итте. Теләгән сәгатьләрен бирде. Балалары яшь дип иҗтимагый шөгыльләрне азрак йөкләргә тырышты. Гомумән, укытучылар коллективына Шәмсия бик җиңел керде. Тиз арада үз кеше булып китте. Шәмсиянең бүлмәгә шакымыйча капыл килеп керүен мәктәп хуҗасы шулай булырга тиеш кебегрәк кабул итте. Шундый зур югалту. Директор Миңнулла кордашын күмүдә үзе дә катнашты. Ханымның хәләтен аңлый, юату сүзләрен язып куймаган булса да, табар югалып калмас. Шуңар да ул ишекне кайрып ачып, япмый калдыруга, укытучының күлмәк изүләре каптырылып бетмәгәнгә, ханымның сөт өсте кебек аппак йөзенә чыккан кызгылт тимгелләргә игътибар итми, бөтен гәүдәсе белән калтырануы, кулларын кая куярга белмичә бутавы күпне күргән директорны да гаҗәпләндерә. Кызгану катыш, курку хисләре уята. Чәчләре җилкәсенә тәртипсез ишелеп төшкән, күзләре тоныкланып, мискенләнеп калган. Шәмсия Абраровна, үзегезне кулга алырга тырышыгыз. Сез шулай бетеренеп кенә,
Миңнулланы кире кайтарып булса иде. Юк, Вәли Зәйтович. Минем кируем башка сәбәп белән. Миңа балаларым белән вакытлыча яшәп торырга мәктәптән бер бүлмә биреп торыгызчы. Нәрсә булды, сеңлем? Монысы яңалык. Йортыгыз зур, дигән булды директор, зиһене мыйыгы белән үк ниндидер күңелсезлек сизенеп. Мәйет чыккан йортта, бигрәк тә аны хуҗа ташлап китсә, жанжал чыкмый яисә берәр хикмәт булмый калмый. Мине кайнанам бик нык кимсетте, рәнҗетте, диди ханым кечкенә тулы кулы белән күз яшьләрен сөртеп алды. Иренең үлемен миннән күрә. Мин янәсе диддом баласы, алар йортына бәхетсезлек алып килгән. Яшерәк чакта Миңнулланың бераз салып алгач, хатынын шактый тискәре чагыштырулар белән әрләп, түзәр хәлем калмады, хит чыгып асылын дигән әрнүле сүзләре исенә төште директорның. Карышусыз, тыңлаучан табигать баласын өйнән куып чыгаруга барып җиткән кәмпергә уңай бәя бирүе кыен. Кара әле син аны, шайтанны. Ирен югалту кайгысыннан зиһене чуалып киткәндер. Син анда яшәү кыен икәнен сизеп торам. Бәлки Біраз түзәрсің. Қайтып төшәр. Инде мин қайтып төшә алмам, Вәли Зәйтович. Җитәрлек түздем. Мин дә бит кеше. Ятим үссәм дә. Кәбестә арасыннан тапмаганнар, әтиәнием булган. Ул карчыкка кем кирәк инде тагын? Беренче килене белән уртак тел таба алмады. Дөрес, анысы бала тапканчы 3 айдан ук ташлап чыгып китте бугай. Бу сүзләрне зиһене аша үткәргәндә, Шәмсиянең былай да зур кыңгырт күзләре маңгайына менәрдәй булып ачылды. Битендәге кызгыл тимгелләре тимерәү төсенә керде. Дөньяны кара кургаш булып каплагандай булды. Муртаза өйләнгән идемени? Мин аның икенче хатыны булып чыгаммыни? Игезәкләре белән шиләнеп, һәр тәнәфестә мәктәп белән үй арасында шабып, гаиләсеннән башка мөхит белән аралашмау сәбәпле шундый олы серне Шәмсия белми калган икән. Муртаза бу хакта ләммим бер сүз ышкындырмады. Кемдер бәлки кинаяләп төрттөреп сиздергәндер. Гайбәтләрдән өстен торган табигать баласы бу сүзләрне кечкенә, үтә күренмәле алсу колагына кертмәгәндер. Шәмсиянең кайнанасын яхшы белгән укытучылар яшь коллегаларын кызганып, үткән-биткәнне кумпайтып тормаганнардыр. Ирексездән сер шишүче, гайбәтче, әләкче, тагын әллә кем вазифаларын өстенә алган директор кирәкмәгән сүз әйтеп ташлавын аңлап, эшеннән сыкранып, сызланып куя, үзен ифрат җайсыз хис итеп, урындыгында боргалана. Өстәл өстендә яткан кәгазьләрне бимазалый, урыннарын алыштыра. Мәхлук ханым бер ни белми яшәп ята икән. Ушбу хәбәрне ул башка кешедән ишетсен, яисә бөтенләй белми калсын иде. Икенче яктан, урам себеркеләре авызыннан арттырылган, күпертелгән хәбәр килгәнче, аны барыбер бер ишеттерерләр. Миннән белү хәерлерәктер дип фаразлап, Вәли Зәйт улы үзен тынычландырырга тырышты. Соң, Шәмсия Абраровна, Муртазаң үзе бу хакта әйтмәдемени? Хәтта бу өйләнешкәч булса да. Хәтерләмим. Хәзер әйләнеп киләм, диде ханым бик акрын каяндыр бавырдан, бәгырдән чыккан тавыш белән. Күз аллары әлҗимелҗе килә, йөрәге күкрәгеннән чыгып китәрдәй булып дөп-дөп итеп тибә. Тизрәк белешергә, дөньяга ачыклык кертергә. Кыска, тулы балтырлы аяклары велосипед тәгәрмәчләрдәй элдерә. Максат, ашу, гәрләнү, үпкә кебек хисләр йөрткәндә, адәм баласына әллә ниткән җин-пәри көчләре керә. Кызлары йортта юк иде, күрәсең өйгә кирип киткәннәр. Йөгереп килгән уңайга, Шәмсия тыгыз гәүдәсен баскычтан лапас башына ташлады. Һаманда кайрысы алынган юкә агачы кебек сузылып яткан Муртаза өстенә сикерде. Атланып утырган килеш ирен дөмбәсли башлады. Күкрәген, янтауларын түйде, яңакларын, куллары арып, үзе хәлдән тайганчы чабаклады. Юкә агачы аңсыз рәвештә куллары белән үзен якларга тырышты, нәрсәдер мыгырдады, затсыз аракы белән агулануы бик көчле булгандыр күрәсең, уяна алмады. Иң көчле беренче ачуын, үпкәсен, рәнҗүен баскан Шәмсия бушап, һавасы чыгарылган шар кебек калды. Мәлҗеп төште һәм янәдән мәктәп тарафларына салмак кына атлап китте. Йөгерлек хәле, ашыгырлык урыны калмаган иде. Әтиянисе исән-сау булса, ике шибәрен ике култык астына кыстырып кайтып китәр иде. Башка сыйныр урыны юк шул. Әле ярый мәктәбе бар.
Анда үз урынын тапты. Кабул иттеләр, яраттылар. Ханымның хәле мөшкиллеген, үз хатасын аңлаган директор карарын әзерләп куйган, рәхмәт яугыры. Мәктәптән бүлмә табып булыр иде, үзеңә кеше күзендә җайсыз булыр. Безнең урамда тыкрыкта Сойма апаның шак кына иреннәреннән ташландык сүзе өшеп чыкмады, буш йорты бар. Үзе 3нче ел инде Чиләбедә балаларында яши, кайтып кергәне дә юк. Авыл советы рәисе белән әле генә сөйләшенгән. Ул риза, Сойма апа ашкычларын миндә калдырган иде, китереп бирермен ди. Мәктәптән карават, матрас, одеял ише әйберләрне әзерләп куярга куштым. Утыр, бераз тынычлан, хәл тарт. Барысы да әдәм баласы башыннан уза. Авыр хәлгә тарыган син беренче түгел, соңгысы да булмассың. Тормыш каршылыклар көрәшеннән ялгышларны ясау һәм төзәтүдән тора. Һәркем үз язмышын узарга тиеш. Вәли абыйларының күпчелек өлкән яшьтәгеләргә хас булганча игътибарлы тыңлаучы булганда, вәгазь укырга, киңәш бирергә ярата торган гадәте авыл халкына, мәктәп коллективына мәгълүм. Берәрсенә тәрбияви хикәят сөйләргә җае чыкса, төшке ашын корбан итәргә, аш калырга риза. Кызганычка каршы, әдәм балалары иң явыз йырткычлардан да яманрак шул. Хайваннар арасында да ризык яисә башка сәбәп белән сугышлар чыга тора, ләкин бу урышлар үлем белән тәмамланмый, көчсезе читкә китә, үч сакламый, кеше акыл иясе, табигатьнең тажы тынычлана алмый, булай да тарих бизмәнендә бер көнлек гомерен үч алуга багышлап кыскарта. Вәли абыйсының тынычландыру өчен сөйләнгән сүзләре Шәмсиянең кызышкан миенә барып җитми. Бер көндә 2 фаҗига. Ай тотыласы көн түгел микән бүген? Директорның күптәннән ярларына кайтып төшкән тыныш инеш кебек салмак, талгын сөйләме яшь укытучы өчен шулай борчылуы бераз тынычландыра ханымны. Миңа күченергә ярдәм итәргә берәр кеше бирә алмассызмы? Директор иренмичә үзе коридорга чыкты. Комсомол уешмасы секретары белән пионер вожатыйны алып керде. Укытучы апагызга Сойма әбиләрегез йортына балаларын, әйберләрен алып килергә булышыгыз. Яшьләр бер-берсенә карашып берни аңламый торалар. Ханнар сарае кебек яхшы йорттан кем инде үз теләге белән алачыкка күчсен ди. Вәли Мортазаның өйләнүе турында әйтеп ясаган хатасын төзәтеп, Шәмсияне кирәкмәгән аңлатмалардан коткарды. Беләсезме, кызлар, бу вакытлыча гына. Географ апагыз үзе дә, кызлары да мәйит чыккан йортта калырга куркалар. Ияләшкәнче башка җирдә яшәп торырга булдылар. 7-сен, 40-ын, бәлки, елын уздыргач, кире кайтырлар. Бу гыманны Шәмсия үзе дә бик теләп кабул итте. Соңыннан барлык кызыксынучыларга шулай гына аңлатты. Мортаза аңына килеп күз ачкан вакытта инде кояш муллалар тау артына төшкән. Караңгылык үзенең пәрдәсен җир өстенә ябарга шамалаган эңгер-меңгер вакыты була. Ирнең тәне, бите, кабыргалары сызлый, авырта, ыңгыраша лапас башыннан төшеп, өйгә сирәлеп керә. Әнисе ут алмыйча бизәкле сандыгы өстендә кара янып утыра. Теләктәш карчыклар күренми. Шәмсия, балалар күренми. Берәр сүзләрен чәйгә алып киттем әллә ди, жираф күзләрен уа-уа. Диддом имгәгең миңа авыр сүзләр әйтеп, кызларын ияртеп безне ташлап китте. Юлына ак җәймә, килмешәк. Өебезгә бәхетсезлек артып, бәхетсезлек алып килде. Айнып, акылына төшеп җитә алмаган гел әнисе сүзеннән чыга алмыйча кол булып яшәгән Мортаза кулларын алга сузып карчык өстенә китә. Син куып чыгардыңмы сабыйларымны? Кая киттеләр? Мин сиңа каян хатын җиткерим? Берсен куып чыгардың, икенчесен үзеңне өйдән каты себерке белән куарга вакыт җитмәсен. Әти беләсең килсә синнән кытылыр өчен генә суга батып үлде. Гомерендә әнисенә каршы сүз әйтмәгән Мортазаның сабыр канатлары сына, тузына, зилзилә бураннары чыгып, гаиләсен эзләп китә. Эзләр Сойма карчык йортына алып бара. Тар, кечкенә ишектән иелеп, бөгелеп эшкә үтә. Бер нидән хәбәрдар булмаган сабыйлары шатланышып, йөгерешеп әтиләре янына киләләр. Шәмсия кыска, җәйге күлмәк кигән итәген күтәреп кыстырып, тулы ак аякларын бөкләп, пычак белән кыра-кыра идән юа. Әле фашланганын белмәгән Мортазаның йөрәген әрнү, кызгану һәм газаплану, үзенең гаебен тану хисләре биләп ала. Идәнгә катырак төшерсәң,
Түшәмгә җитә торган туп шикелле тыгыз тәнле, матур йөзле, иркә күзле хатынын ярата иде ул. Мин аңа хәзер ничек ярдәм итә алам? Бу алашыкта яшәп калыргамы? Шактый вакыт тора таштай катып, як-ягына каранып торганнан соң телгә килә. Мин Шәмсия берни аңламыйм. Нәрсә булды? Нинди кәмит? Кергән кеше ягына әлегәчә юри әйләнеп карамаган Шәмсия аягына баса. Кулындагы юр чүпрәгеннән су тама. Тып, тып, тып. Язмыш тамчысы диярсең, бауырдан төшә диярсең. Бу мизгелдә хатын бер үк вакытта матур да, дәһшәтле дә һәм усал да күренә иде. Бияләйдәй хатын алыштырып яшәргә күнеккән, ул хакта әйтергә курыккан кеше өчен кәмиттер инде ул. Ә кем өчендер фаҗига? Ярый, мин суындым. Иң пычрак сүзләр белән безне өйдән куып чыгарган әниең янына кайт. Минем кебек намусын, сафлыгын саклап, озын буеңа алданучы тинтәкләр табылыр әле. Бар, тагын Казаннан хатын алып кайт. Әниең белән икәүләп анысын да куып чыгарырсыз. Әниең аны мыскыллап, кешелектән чыгарып озатканда, син дөмисерек булып кыланырсың. Үз башыгызга кытыруыгыз булмаса. Мортаза ни дияргә белмичә бу юлы инде туры мәгънәсендә матшаны терәптик басып тора. Имәндә икән шикләвек. Аның өчен көтелмәгән борылыш. Әни белән уртак тел таба алмаулары бер хәл. Ике арага кемдер карамәче кертеп җибәргән. Бу хәтле авыр, ахмак хәлдә әдәм мәсхәрәсе көненә калганы юк иде әле механизатор ирнең. Булай да аңгы минге хәлдә иде, бөтенләй томаланып калды. Әлбәттә, беренче хатыны Хәтимә турында соңыннан булса да әйтеп мәсьәләне ябып куясы булган. Әүвәл танырга кыюлыгы җитмәде, аннан булган беткән барысы да онытканнардыр инде. Шәмсия белмичә калса, яхшырак булыр дип кул селтәде. Үткәнең явыз йылан кебек җирдән шуышып, гел синең арттан эзәрлекләп килә икән. Беренче хатыны Хәтимә язылышмыйча нитмичә үзе ярып кайтты. Агроном кызы иде. Пороховой заводы эшчесе Мортаза аның белән авыл хуҗалыгы институтының тулай торагында танышты. Кызның диплом алып йөргән көннәре. Аксыл чәчле, зәңгәр күзле, озын борынлы, төз аяклы Хәтимә Мортаза белән танцыда танышканнан соң, бергә йоклаудан баш тартмаса да, язылышу мәсьәләсенә җитди карый торган кыз булып чыкты. Паспортны пычратканчы, авылыңны, йортыңны күрсәт, әтиәнең белән таныштыр, җәйне уздырырмын, башкасын соңрак хәл итәрбез сөеклем. Хәтимә шая үткен баш бирмәс мөстәкыйль фикерле мишәр кызы иде. Берничә көннән соң булачак кайнанасы әйтә моңа: Хәтимә, бүген мунча ягып җибәр әле. Тегенең җавап калыпка салынган. Мунчагызда юнырга риза булсам да рәхмәт әйтерсез. Бик иске, пычрак. Хәтимә, иртәгә көтүне куа алмассыңмы кебек үтенешкә авыл хуҗалыгы белгеченең җавабы әзер. Мин сезгә прислуга булып килмәдем. Иртәнге йокыны абажаю. Мин төнләшләргә үрәнгән. Әнә Мортазагыз кусын. Белеме юк, аңа барыбер көтүче генә буласы. Хәтимә 2 айдан аз гына артыграк яши дә абыйсына хәбәр итә. Тегесе машина белән килеп алып та китә сеңлесен. Авыл халкы явыз кайнана белән танышмаган өчен киленнәре аерылып китте дип пышылдаса да, мәсьәлә башкада, тирәндәрәк иде. Бер атна узуга Хәтимә Мортазага дәгъвасын белдерә. Иртә ятасың, гырылдап йоклыйсың, таң белән чыгып тоясың. Миңа андый уҗым бузавы кирәкми. Берни аңламаган Мортаза: Мин нишләргә тиеш буламсың ди. Мине иркәләргә? Кайчан йоклыймсың? Мин бит авыр эштә. Теге дөньяда туйдырырсың йокыңны, ахмак. Синең ашказаны начар эшли торган анаң белән үзен уважать иткән бер хатында тормаячак. Үзеңә ызба өлгерт, аерылып чык. Атаң нормальный карт. Сагынсам да шуны, аның мыр-мыр килеп йөрүен генә сагынырмын. Аерылып киткәндә Хәтимә Мортазаны бер пышмакка чакырып алып соңгы сүзен әйтә. Егетем, синең ирлек сыйфатларың ташка үлчим, фантазияң юк. Надан, ирләр заты күрмәгән ару авыл кызын электрергә тырыш. Синең белән шул тора алса гына. Тамырга тегел, буйга гына киткәнсең шыл. Мин барыбер изминәт итәр идем. Аждаһа әниеңә сәлам диген, мәңгелеккә дигән ярым, елап калыр балам юк. Хуш, чао.
Акыллы һәм гадел карт Мортазаның әтисе әниең аркасында ташлады. Хәерле булсын, төнлә килеп керде килен. Төнлә чыгып китте. Төнге юллар я бик изге кешене, я бик хәерсезне йөртә шул. Башың сау булса, хатын табылыр дигән нәтиҗәсен ясады. Беренче хатын әйткән ачы сүзләр килт итеп исенә төште. Шәмсия дә ташлап китсә, Шәмсия, кадерлем, мин барысын аңлатам. Кирәк түгел аңлатуың да үзеңдә, сөйгән ярым урынына кулымдагы юш чүпрәгем генә калды дип, Шәмсия бар ачуын, үпкәсен, гәрләнүен юеш, пычрак чүпрәккә ышанып тапшырып, оста уенчы кебек өскә сикереп, аны Мортазаның битенә сылады. Шунда калдырды. Чүпрәк үз белдеге белән һәм Архимед законына буйсынып, шап итеп идәнгә төште. Ханым пычмактагы казённый матрасларга барып капланды. Бу аның Мортазаны балалары хакына гафу итүе иде күрәсең. Битеннән, киемнәреннән агып төшкән пычрак су иргә шифалы яңгыр кебек тоелды. Мортаза сабыр, йомшак холыклы, итәгатьле Шәмсияне рәнҗеткәне өчен әнисен гафу итә алмаса да, аны ташламады. Ике ут, ике йорт арасында калды. Ике арада йөри-йөри үзенә бикләнде. Еш эшә башлады. Соңрак бер үзе калгач, кайнанасы килененә нисбәтен йомшарып, кире кайтырга чакырып караса да, Шәмсия аны кичерә алмады. Күрәсең, ятим үскән балалар назга сусаган кебек үк рухи җәрәхәтне, нахакка рәнҗетүләрне күтәрә алмыйлар. Андый шәхесләр салпы якларына арыш саламы гына кыстырып торсаң, бер төндә тауны башка урынга күчереп куюлары мөмкин. Нахакка рәнҗетсәң, мәрхәмәт көтмә. Кайнанасы өйнән куып чыгарганда, Шәмсия 3нче балага күмәнле була. Шул хәл Мортаза файдасына эшли. Ятим үскән ана 3 баласын үз язмышына төшерә алмый. Кинәт үсеп киткән кызларына, әбиләренә барып йөрергә, хәлен белергә, ярдәм итәргә рөхсәт итә. Бу алымын йомшаклык дип санамый. Азрак әбиләреннән катылыкка йөрәнерләр. Дөньялыкта анысы да кирәк дип аклый бу адымын. Минем кебек бер яңакка китереп сыласалар, икенчесен куеп тормаслар. Толстой бабабыз мондый киңәшен башкаларга гына биргән. Үзе алпавыт булып, крепостной кызларының рәхәтен күреп, бөтенләй башка тормышта яшәгән. Сүз һәм гамәл. Икесе ике шүрлектә. Әдәбият һәм тормыш икесе ике киштәдә. Сайма карчык йортында озак яшәмиләр. Ул елларда әле укытучы халкына, димәк, халыкның зыялыларына игътибар, ярдәм бар иде. Бигрәк тә югары белемлеләргә. Шәмсияне балалары белән колхоз исәбенә салынган менә дигән йортка күчерәләр. Кайнанасы бер-ике тапкыр кире кайтсыннар, кешедән яхшы түгел дип чакырып караса да, географ ханым тирәнгә кирип тормыйча гына, бер киселгән икмәк кире ябышмый дип кенә җавап бирә. Ә үзен авыр килгән бәхет татлырак була дип тынычландыра. Кызлары 9-нчыны тәмамлаган елны язын әбиләре вафат була. Үлгән кеше белән булышуны түбәнлек санап, Шәмсия чыгып киткәннән соң беренче тапкыр килен булып төшкән йортына аяк баса. Кайнанасын җирләшә, әмма яшьлек канатын сындырган өйгә күчүдән баш тарта. Соңрак бу нигезгә күп яклары белән әбисенә тартым кызы Альбина хуҗа булып күчәчәк. Бәлә каза аерым йөрми диләр. Шул ук җәй бу гаиләгә янә бер бәхетсезлек алып килә. Гаиләсе, инде 3 баласы, яраткан хатыны белән әнисе арасында йөгереп, аларны килештерү турында сабыйларча хыялланып, барып чыкмагач, кайгы хәсрәтен, моң зарын шайтан суына түгүне ешайткан Мортазаны паралич суга. Дөрес, урын өстендә озак ятып, якыннарын артык интектерми, табигатьтән килгән тазалыгы, саф һава, тәрбия аны бер елда аякка бастыра. Әмма телсез, сүзсез кала. Үзе аңлый, ишетә, тик җавап кайтара алмый. Булай да җөмләсен сыгып чыгара, авызын ачса үпкәсе күренә торган озын Мортаза кешеләргә хас аралашу чарасыннан бөтенләй мәхрүм кала. Мортазаны гаиләсе бигрәк тә шая, үткен, әрсез, әче телле кызы Альбина җитдигә алмый. Ни гаҗәп хәл. Ул сөйләшә, аңлаша алмаса да, акылы яхшы тегермән кебек эшли. Үткәненә, якыннарына, хәл-әхвәлләргә дөрес бәя бирә.
Күрәсең, кешенең бер әгъзасы хуҗасына хезмәт итүдән баш тартса, икенчеләрнең куәсе арта, җигәре ныгый. Халык юкка гына аксак күп йөри, сукыр күп күрә дип әйтмәгәндер. Ләкин Муртазаның акыл сәләте артуыннан гаиләсенә ни файда? Ыңгыраша, кулларын бутый-бутый нидер аңлатырга азаплана, ләкин Шәмсиядән башка берәүгә дә аның акылы киңәшенең дә, үзенең дә кирәге юк. Яраткан хатыны исә аны кешегә санап, янына килеп, битләреннән, аркасыннан сыйпап сөйләнә, киңәш табыш иткән була. Аның мыннан нидер аңлаган булып, дөрес әйтәсең Муртазакаем дип, нәтиҗәсен ясаган була. Ширленең күңелен күтәреп куя. Тегесе сөйінеп туя алмый, янәдән кулларын бутый-бутый нидер әйтергә тырыша. Күзләреннән бәхетле яшьләр шарлап ага. Читтән караганда Муртаза агайның эшләре җиңел. Булдырга чыгып утыра, кәттәләнеп үзе белән уйнаган кояшта бөкшәйгән аркасын, сөякшел кулларын җылытып, көннәрен мәлҗирәп тик уздыра. Тирә-юньдәгеләр аны параличтан тиле-миле калды дип санаса да, аның башы элеккедән яхшырак эшли. Күзләре дөнья мәшәкатьләрен, кешеләрнең кыланышларын, сүзләрен үзенә сеңдереп, миенә тапшыра килә. Бүген аның кәефе аеруча әйбәт. Яраткан кызы Әнисәнең малае бар. Илдар Хушканнар дигән хәбәр килде. Шандыр гәүдәле, озын буйлы Муртаза картлыкка бирешмәскә тырыша. Тик менә инде 16 ел телсез яшәп, үзендә күпме сер саклый. Шәмсиясен әйтәсе килгән матур, рәхмәтле сүзләрен иясенә тапшыра алмый. Күзләренең нурлары әле сүнмәгән. Иңгә буйга бер үк булып киткән каршыгын күргәч, күзләрендә тышкан уты кабына. Яшьлек хатасы өчен үкенеп бетә алмый. Теге вакытта мут, тел бистәсе, яман хулыклы хатын алып кайтып ялгышты. Әмма аның күкрәкләре тәбәнәк тау итәгедәй, тешләре хәнҗәр кебек ялтырап тора иде шул. Бер урам әйләнсә, пожарка янында домино суккан авыл ирләре селәгәйләрен агызып, авызларын ябарга онытып утырырлар иде. Шибәр гәүдә тиле башка тап булган. Нишлисең? Ул өйләнүе турында вакытында Шәмсиягә әйтмичә генә ялгышты. Ташлап китәр дип курыкты. Хатын кызның холкын белмәссең, кирделе чыктылы. Беренче хатынын әүлия дип ияртеп кайткан иде. Ташлап киткән булды әллә кем булып. Казандагы танышлары соңыннан әйттеләр. Муртазага чыкканчы бала төшерткән булган. Дөньяда иң сөенечле, иң киенечле нәрсә гыйшык тотуыдыр. Сөю-сөелү, дәрткә сыймау, үрле-кырлы сикерү. Дөреслектән кашу, сөйгәнеңне әллә кем, фәрештә итеп күрү. Шәмсиягә мәхәббәтен гап-гади маугу дип уйлаган иде. Битенә пычрак юш чүпрәк белән китереп салагач, шын сөюнең шул икәненә инанды. Әдәм балаларын Ходай Тәгалә тигез яратмый икән шул. Берсенә матурлыкны, таң калдырырлык шибәрлекне, икенчесенә дөньяны яңаша бизәп күрү сәләтен, өченчесенә азгынлыкны, бузыклыкны мул итеп бирә, дүртенчесен горур, ире итеп тудыра. Ләкин ул аларның һәммәсен яратканда башына акыл исемле гәүһәр сала. Аны сыйыкша дип кимсетәләр. Шынында ул асыл таштыр әле. Акыл куәсен кеше балачактан ала. Аны эшкәртү, шарлау, тирәлек шөгыле. Хатын кыз кем кулына эләгә, аның белән бер юнәлештә үсә, яисә юкка чыга. Ходай Тәгалә үзен телдән мәхрүм иткәч, башына акыллы фикерләр күбрәк килә башлады. Ләкин алар хуҗалары белән бергә файдасыз күмелерләр шул. Җаным, тормышым гөле, гәүдәмне ташлап киткәнче яшим инде. Кая барасың? Шул арада Муртаза белән Шәмсиянең кызлары үсеп җитә. Бер карында янәшә яшәгән пар канатлар төсләре, хулыклары белән бер-берсенә бөтенләй охшамыйлар. Альбина гәүдәсе, килбәте, тән төзелеше ягыннан нәкъ әнисенең күчермәсе. Әмма хулык, фигыль, менәс тарафларыннан бик теләмәсә дә, Шәмсия кызында кайнанасы шалымнарын күрә. Буе кечтеки булса да, өстән карап сөйләшергә, өйрәтергә, кушарга ярата, үз шәхсенә тәнкыйтьне теләмичә кабул итә. Әнисә шыксыз озын булып үсмәсә дә, гәүдә тарафыннан нәкъ әтисе инде. Баздагы бәрәңге тамырыдай гел өскә, кояшка тартыла. Үз-үзен тотышы, тыйнаклыгы, үҗәт тырышлыгы, кирәк шакта сүзендән нык торуы, мөстәкыйль фикер йөртүе ягыннан
нәқ әнисе инде. Альбина үткен, үзенә тиешлесен хәтта артыгын кычкыртып талап ала. Шәмсия соңрак кызларына бер күзәтүен сөйләргә ярата иде. 5-6 айлар булгандыр сезгә. Бабагыз ясаган сәке караватта ятасыз. Икегезгә дә бер үк төсле шешәләрдә, бер үк күләмдә сөт бирәм. Альбина сөтен хап-хап эчеп бетерүгә, шешәне кулына алып идәнгә ташлый. Әнисә ризыгы бетсә дә, өлкәннәр килеп алганны елмаеп көтеп ята. Сиңа, Альбина, шешә җиткерә алмыйча интектем. Аптырагач, җеп белән бәйләп куярга яисә кизүдә утырырга мәҗбүр була идем. Соң син әнисәне күбрәк яратасың, яклыйсың бит. Ни өчен дисең? Миңа калса икегезне тигез күрәм. Әтигә охшаган өчен ныграк якын итәсең аны. Син төсең гәүдәң буенча мине кабатларга җыйнасың. Сине артыграк яратырга тиеш булам түгелме, Альбинам? 9-нчы сыйныф укучысын сыртка салып булмый. Хатын-кыз ирләрне үзеннән күбрәк ярата диләр. Син әнисәңне әткәй төсле кылга булган өчен күбрәк сөясең. Сөялеңә бастыммы? Дип тыкылды Альбина. Үз 9-9. Шәмсия яшьләргә җавап табып бетермәссең дип игезәкләрен берәм-берәм күкрәгенә кыса да мәктәпкә йөгерә. Бүген туган якны өйрәнү түгәрәге утырышы. Әнисә урта мәктәпне алтын медальгә тәмамлый. Укуга бик әһәмият бирмәгән тик тормас, омтылышлы, романтик, дөресе бурамакай холыклы Альбина мондый дәрәҗәгә ирешә алмый, әмма гаепне башкалардан эзли. Озын сыйракны якладылар, әни аны күбрәк ярата. Шәмсия кызының дәгъвасын кабул итми. Күпкәләгән кешегә бүтәккә ашаталар. Дәресләреңне ашык-пышык кына әзерләп, гел урамга, клубка шул ягын карадың шул. Бу дөньяда бер нәрсә дә җиңел генә бирелми. Альбина үз сүзләнеп, мин барыбер бәхетле булам ди. Бирсен Ходай кызым. Икегез дә, эчегез дә балдамайда йөзегез. Тик бәхет төшенчәсенең мәгънәләре бик күп шул. Һәркем аны үзенчә аңлый. Әнисә рухы белән әнисенә якын булса да, тышкы кыяфәтен, килеш-килбәтен, озын матур аякларын үзенә һәдия иткән әтисен кызгана. Аның ларын аңларга, юрарга, тынычландырырга тырыша. Әти, борчылма, мин быел медицина институтына укырга керәм. Беренче курстан ук сиңа ябышкан әшәке ширне шәхси дошманым итеп, аңа каршы сугыш фронты ачам. 5-нче курсларда сине дәвалый башлыйм. Кыскасы, 6-7 ел тиз үтеп китәр. Син элеккедән матуррак итеп сөйли башларсың. Әнигә мәхәббәттә аңлашырсың. Башка кешегә түгел, караны. Муртаза кызы сөйләгәннәрнең барысын да аңлап бетермәсә дә, ифрат та канәгатьлек билгесен чырайыннан юып төшерә алмый. Авызын тутырып елмая. Сүзнең аның файдасына барганын чамалый. Каты сөякле куллары белән әнисәнең аркасыннан сөя. Оннан елап җибәрә. Әтине дәваларга, телен кайтарырга дип тәһлилләгән әнисә коткысына бирелеп, Альбина да документларын медицина институтына бирә. Җәй буе аркага арка куеп әзерләнәләр. Тик ул уку йортына яхшы укыган өчен генә алмыйлар икән. Әнисәгә бәхетен киләсе елга сынап карарга тәкъдим итсәләр, Альбинага исә юк белемең белән бу тирәдә баш катырып йөрмә дип кистереп әйтәләр. Иске чемоданнарын күтәреп, кызлар авылларына кайтып төшәләр. Армиягә китәсегез юк. Киләсе елга барырсыз дип тынычландыра әниләре, һәм шунда ук икесен дә эшкә урнаштыра. Әнисә мәктәптә китапханәче булып китсә, шая үткен Альбинаны клуб мөдире итеп билгелиләр. Бәхетләре бар икән. Ике оешманың да хуҗалары туачак балалары белән бәйле ялга чыкканнар. Аксыл кыңгырт чәчле, аяз күк изүдәй зәңгәр күзле әнисә үзгәрми. Карындашының мул күкрәгенә, тулы балтырлы кыска аякларына, уймак авызына, табадан әле генә чыжлап төшкән коймактай кызарып торган яңакларына көнләшеп карый да, теоремалар, кагыйдәләр ятларга керешә. Альбина укуга кулын селти. Аңа егетләр белән урам әйләнү, клубта иптәш кызлары илә ләштит сатып утыру кызыграк тоела. Миндә исә дөньяда бер тапкыр гына яшәү фәлсәфәсе. Укымаганнар ким хур яшәми дигән ышаныч тирән үренте җибәрә. Авыл егетләре күңеленә тулы бәдәнле, кыска буйлы, тыгыз тәнле Альбина якынрак, сөйкемлерәк, теләкләрне көчлерәк уята. Шуның өстенә аның колагы белән карый, авызы белән тыңлый торган шая кыз булуын исәптән чыгарып ташларга ярамый.
Шибәр кызга энә өстендә озак биергә ирек бирмиләр. Армиядан кайткан Хәмит 1-2 ай кичләрен урам әйләнеп, кызның өлгергән шиядәй иреннәрен тәмләгәч, шәшләрен бәйләргә тәкъдим итә. Егете бик үткен, флотта хезмәт иткән. Шунда биергә тәмәке төтенен борыныннан шылбыр төсле бер-бер артлы тезелгән көмеш бөҗралар итеп чыгарга өйрәнеп кайткан Шәмсия ханым сизенә. Кияүгә чыгып калмаса, дәрте ташыган, нәфисе кызган Альбинасын иртә өлгергән җиләк җимеш язмышы көтә. Һәр кемнең аны тансык вакытта тәмләп карыйсы килә. Ә соңрак күпләп өлгергәч, җиләккә берәүнең дә исе китми. Әнисе аның кияүгә чыгуына карышып маташа. Шидар хәлин калмадымы әллә? Бурамыш, укымыйча надан каласың. Кызын кызганып йөрәге әрнесә дә, ана ризалыгын бирергә мәҗбүр була. Август айының 1 көннәрендә гөрләтеп туй ясыйлар. Сүзеннән кире кайтмас холкы, мәхәббәт назга иртә өлгергән тәне Альбинаны бик яшьли дөнья мәшәкатьләренә батыра. Анысы әле баласы, мич башында яткан анасы дигәндәй, киленнең кайнанасы шактый тәләпшән, уңган, явызлыгы йөзендә шалкан яткан хатын булып чыга. Нәк Шәмсия язмышы. Нишләп бу тормыш дигәннәре шулай кабатлана? Мөмкинлекләре тар, шикле микән дип уйлый әнисе. Татарның бары булган явыз, динозаврлар заманыннан калган карчыкларын, мәми авыз ирләрен махсус Казан артындагы Саба аймагындагы бер авылга җыйганнар диярсең. Альбина әле яшь, күнегер, үзенекен алыр, аңардан да югары дәрәҗәле кайнана чыгачак бер заман дип уйлый Шәмсия, ярым канәгать елмаеп. Хәмит клубта кызлар алдында гына шундый батыр вә булган егет икән. Әнисе янында тавыш түгел, өне дә чыкмый. Дөрес кайнана киленне өйгә төшереп, авызына бал белән май каптыруга, улына акыллы киңәшен биргән имеш. Минне Хәмитем, бәхетеңәме, бәхетсезлегеңәме, әйтә алмыйм. Ну, безнең 500 йортлы авылыбыз бармактан яларлык мондый шибәр кызны күргәне юк иде әле. Хатының үзеңнеке генә булсын дисәң, итәген баладан бушатма. Әнисенең сүзен онытмый Хәмит. Әнисе башлы күзле булырга җыенган көннәрдә Альбина 3 бала анасы иде инде. Әнисе 1 еллык хезмәт вакытысында ныгый, тагында җитдиләнә, әтисенең сөйләшү сәләтен кайтару хакындагы бер катлы балалык хыялларыннан арынып, замана таләбен туеп, финанс-икътисад институтына барып керә. Аны да әнисенең йөзенә кызыллык китермичә, кызыл дипломга тәмамлап, Казанда җайлы гына эшкә дә урнаша. Уңышсызрак булса да, гаиләсен корып җибәрә. Менә инде ул нәкъ 8 ел бер министрлыкта көнен күрә. Тик көтелмәгәндә килеп туган бүгенге вакыйгалары гына аны иярдән сөйрәп төшерде. Ахыры ни белән бетәсен белгән юк. Әнисенең язмышы яшьлеге турында уйлану ханымга вакытны уздырырга, кулларының сызлавын онытып торырга ярдәм итә. Хәтерләү, үткәнең булу зур таяныш икән. Шул вакыт әнисе кыштырдау, саклык белән атлаган аяк тавышларын ишеткәндәй булды. Тирә-юньдәге усак, юкә яфраклары усал итеп шаулашып алдылар. Хатирәләргә бирелү вакытымы бу дип, ханым колакларын сагайтты, аяклары белән машина идәненә тибә, ыңгыраша башлады.